Мөхәммәд Мәхдиев. Без 41-нче ел балалары. Поп Василина Зөлхәбирә белән. Бер җәй эчендә әллә никадәр үзгәрешләр булган. Иң кызыгы, әтисе Әркәшене шәһәргә алып барган да кулак докторына күрсәткән. Доктор Әркәшегә кулак машинасы җайлаган. Моны класстагы бөтен кеше колагына киертеп тикшереп чыкты. Шуннан да тавышны көчәйтә икән. Күкрәккә асылган бу аппаратны практик тормышның башка якларына да файдалану мөмкинлеге табылды. Хәер, моны Әлтәфи өйрәтте. Әйтик, география дәресендә моны бик иркенләп файдаланып була икән. Чөнки географ, әгәр карта янындагы кеше шаулатып сөйләп бирмәсә, кәефе китеп тәрәзә янына килеп баса да, янчыклы кесәсендә кулын уйнатып, басуга карап тик тора. Әркәше шаулатып сөйләүчеләрдән түгел. Ул үзендә булган техник чараларны әнә шул моментта эшкә җыеп карады. Лапируза бугасы. Лапируза бугасы, дип пышылдады аңа Баязитова. Әркәше ярдәмне Зарифуллиннан көтә иде. Шуңа күрә Зарифуллин утырган якка турылабрак бер-ике тапкыр элемтәгә чыгып карады. Зарифуллин исә теге бугазның исемен белү түгел, аның кайда икәнлеге турында әнә өче кадәр дә мәгълүматы юклыгын сизгәч, эфирга бөтенләй чыкмады. Резидентның узак вакыт элемтәгә чыкмавы Әркәшенең хәлен шактый авырайтты. Аппаратта әллә ниткән помехалар бар иде. Шуларның берсендә бугазы дигән сүз дә ишетелгәч, Әркәше тисә тиенгә, тимәсә ботакка дигәндәй, Аллага тапшырып беренче тотылган шифрограмманы ачты. Папиросы бугазы, диде. Географик терминны ялгыш әйтү географ каршында иң зур җинаят. Алай әйткәнче, лучше син географны хатынсыз калдыр. Әнә Әлтәфинең сөйләвенә караганда, пленда булган кеше син дип, имеш хатыны урынны аерым җәя, юньләп аш пешерми ди. Әйе, географик термин моның өчен культ. Син теләсәң ничек мәскәрә ит бу кешене. Әмма исемнәрне хәтерлә. Дөресен әйтә алмасаң, географ кушкан икенче исеме белән әйт. Һәм изге тема, тәмәке темасына кагылма. Шуларны истә тотканда, бу кеше гомумән бик ипле, юньле кеше. Клашны калдыр, Пермяков, диде географ йөзен чытып. Әйе, клашны калдыр. Алдагы дәрештә дә кертерменме, юкмы әле? Әркәше моңсуын атлап коридорга чыгып китте. Аның ут булып кызарган битләреннән, ахактай янган кулак яфракларыннан класска кайнар җил өрелгәндәй булып калды. Нигә шулай катыкланды соң әле бу географ? Югыйсә, кәефе шәп вакытларда ул үзе дә терминологияны шактый юмор белән халыкча телгә ала бит. Менә мәсәлән, Италияны ул итек дип, андагы Санта-Мария борынын итек үкчәсе дип, Сахалин утравын кролик түшкәсе дип, Скандинавияны яткан арыслан дип кенә сөйли бит. Кызык та, хәтердә дә кала. Мондый рәхимсез җәзаның сәбәбен тәнәфестә Әлтәфи ачыклады. Географның кичәдән бирле тәмәкесе юк икән. Менә сиңа папироза бугазы. Быел укытучы юклыктан узган елда укытылмаган тарих фәне керә башлады. Тарихчы күркә. Андагы горур кыяфәт, андагы каш җыерулар, бугаз уйнатып төрле тавышлар чыгарулар, ирелек. Янына килергә куркырсың дип әйтер идең, буе кечкенә. Сүзәм дигән сыерга Ходай мөгез бирмәгән ди. Андагы шәп җөмләләр. Әввәл заманда Россия халкы фәкыйрьлектә яшәгән дип сөйләсә дә, без аңлыйсы инде югыйсә. Юк, ул алай сөйли алмый. Алай гына әйткәндә, ул кашларын җыерып, күзләрен йома алмый. Шуңа күрә бераз гына тәпи өченә басыбрак, шул ук фикерне ул менә булайрак әйтә. Үткәндәге тарихыбызның битләрен актарганда, мин анда фақир, аш, ихтимал бөтенләй ялангыч мужикларны күрәм.
фразер. Ә тормышка оста бәйли үзе. Бу кеше беренче атнада ук Әлтәфине үзенә һөҗүм объекты итеп алды. Чөнки бер дәрес алдыннан Әлтәфи укытучы өстәл янына басып, үкчәсен күтәрә-күтәрә шул булып сөйли иде. Үткәндәге тарихыбызның битләрен актарганда... Буларны әйткәндә тарихчы инде кергән һәм Әлтәфи янына килеп баскан. Аптыраудан кул яулыгын чыгарып, үзенең ялтыравыклы пеләшен сөрткәләп тора иде. Спектакль тагын берничә секунд дәвам итте. Чөнки тарихчы рәвешенә керәм дип, Әлтәфи бөтенләй күзләрен йомган, кашларын җимергән иде. Күзен ачкач, ул битендә чытлы каны калмаган килеш авызын ыргагыннан ычкындырып, катып калды. Тарихчы Әлтәфине борынгы Перикл заманындагыча җәзалады. Башта астракизм турында укып килергә өйшө бирде дә, шуны сөйләтеп, астракизм законы буенча Әлтәфине Афинадан класстан сөрде. Ике дәрес шулай кертмәде. Аннан Әлтәфигә урта гасырлар тарихыннан эш бирде. Генрих IV-нең папаны санламыйча йөрүен һәм ахырдан Каноссага баруын бик шәпләп сөйләгән Әлтәфи инде реабилитацияләндем дип авызын йырып тора иде, тарихчаны дәрестән соңга учительскайга чакыртты. Тарихчы дәрестән чыгып ниндидер бер класста җыелыш уздырганчы, бер түгәрәк утырышын үткәргәнче, Әлтәфи ишек төбендә басып торды. Ахырдан ул сөйләп йөрде. Каноссага баруның нәрсә икәнен үз җилкәмдә татыдым диде. Шуннан соң Әлтәфи тарих дәресендә бер тапкырда 5-дән түбән билге алмады. Тарихчы белән алар арасында башкача бәрелеш булмады. Тик кайбер темаларны узганда гына Әлтәфи тарихчыга түгел, ә тарихның үзенә рәнҗеп утыра иде. Бу хәл бигрәк тә сәүдә-экономик мөнәсәбәтләргә кагылышлы була иде. Әлтәфи яшькә бездән зуррак малай. Ашау мәсьәләсенә ул бик зур игътибар бирә. Һәр хәлдә ашау мәсьәләсенә шактый битараф булган Әркәш Гыйззәтуллиннар белән аны чагыштырып булмый. Тарих дәресендә исә еш кына булай сөйләнә. Европа, Көньяк һәм Төньяк диңгез юлларыннан чит илгә сүз, агач, икмәк, ит, май, бал, балавыз узата. Азия һәм Якын Көнчыгыш базарларыннан Европа бизәнү әйберләре, тукымалар, аш тәмләү әйберләре кертә. Әлтәфи әнә шуларны сөйләгәндә чын йөрәктән рәнҗи. Я инде акыл булганмы бу европалларда, ә? Икмәк, бал, майны, итне каядыр чыгарып сатыймыш. Нигә? Икмәк, бал, май. Әлтәфинең ашказаннан ургылып сок килә башлый. Һәм шундый әһәмиятле әйберләргә аш тәмләү, канафер, бадьян, борыч, дарчин һәм бизәнү әйберләре алка, йөзек, иннек, кершән кебек гадәттән тыш мәгънәсез нәрсәләр җибәреп яткан көнчыгышның уртасымы, якынымы, барыбер йөзенә карап бер сүгенәсе килә. Мәгънәсезләр. Ләкин бу хисләрен ул тарихчыга белдерми, чөнки яңадан Каноссага барудан курка. Һәм мондый хәлнең бер тарих дәресендә генә түгел, әдәбиятта да, йорт эшләре дәресендә дә барганын белә. Татар әдәбияты укытучысы Рабига апаны ничек кенә ярата Әлтәфи. Әмма Мәҗит Гафуриның бер әсәрен укыганда бик рәнҗеде ул аңа. Имеш, Мәҗит Гафуриның яшь вакытта кайдадыр укыган чагында бер атнага алып киткән ризыгы нибары 1,2 ипи һәм 1 кадак шикәр булган. Имеш, ашау тақы-тықы булган. Белә бит инде Әлтәфи, Рабига апаның да хәлен белә. Туйганчы ипиләкми бит инде, бөтен булганы карточка нормасы. Ә шулай да чын күңелдән сөйләгән була. Бирсеннәр иде Әлтәфигә атнасына 1 ипи, авыл мишендә пешкән, тегермән ташыдай 1 ипи һәм 1 кадак шикәр. Әлтәфи профессорлыкка имтихан тотар иде. Ну бу укытучыларны. Йорт эшләре дәресендә нәрсә тагын? Имеш былай. Пәрәмәчнең башта бөргән ягын аска салып кыздыралар. Маяның яртысын гына күмәрлек булсын. Былай эшләгәндә өскә өлеше матур булып кызара.
Моны язып утырганда, мәсәлән, Әлтәфинең кичә иртәдән бирле тагын ризык капканы юк. Ә укытучы рәхимсез. Ул һаман яздыра. Сарык итен билдәмәсе яки арт саналына, югач, бик әрейтмичә генә турыйлар. Савытка салып өстенә тигән борыш, ваклап тураган суган, серкә яки бер бал кашыгы лимон суы сибеп, барысын да бергә катнаштыралар. Әлтәфи өчен бу дәрес экзекуция. Стройдан сыйк шпицрутиннар белән уздыру бу. Ә укытучы хатын битараф чырай белән яздыра да яздыра. Иманың юк синең. Михербансыз син. Син юньле булсаң, аз гына уйлап карар идең. Син михербанлы булсаң, аз гына аңлар идең. Тукта, бу Халимовның бәлки кичә иртәдән бирле бер бөртек ризык капканы юктыр дияр идең дә, дәресне туктатып торыр идең. Сарык итенә лимон суы сибәләр имеш, ачуым килмәгәе. Бир син Әлтәфигә сарык итен айрым. Бир син аңа лимонын айрым. Бир син аңа. Хәер, Әлтәфинең аш казаны ниләр кичергәнне бу дөньяда кем аңласын соң? Андый кеше юк. Әнә шулай газапланып чыга да, дәрестән гомуми торакка кайткач, үзенә күрә бер садистка әйләнә Әлтәфи. Тып-тын. Өй эшен эшлиләр. Өй эшен җиңелдән генә әшер-эшер китереп ташлаган Әлтәфи караватына ята да, кеше канына тоз сала башлый. Әй егетләр, свежий бал яккан ак күмәч тәмле була икән, дип сүз башлый. Әлбәттә, мондый хәбәргә беренче чиратта бер катлы әркәше белән Юаш Гыйззәтуллин әсәренәләр. Китаннан ак күмәч дисеңме? Әйе, ак күмәч дим. Яңа сурткан бал беләнме? Әйе, хуш исле сыйык бал белән. Кайда ашадың? Кем бирде? Юк, бер көн Ташлытау базарында берәүнең ашаганын күрдем. Хикәянең иң эффектлы моменты әнә шул. Әлтәфи канәгать. Ашау темасы гомумән аның иң яраткан темасы. Ашхана, склад тирәләрендә Әлтәфинең активлыгы аеруча көчәя. Күзләре йылтырый, борын тишекләре киңәя. Аның бу сыйфатын яхшы белгән алгебра укытучысы дәрестә Әлтәфинең аппетитын күргәзмә материал урынына тота. Алабыз бер бөтен ипи, дип башлый ул тактага түгәрәк сызып Әлтәфигә карап елмаеп, ул ипинең яртысын мин Халимовка бирәм. Миндә калды ничәдән бер өлеше? Класста авыр сулыш. 2дән 1. Шулай, 2дән 1. Хәзер мин Халимовтагы ярты ипине алам да, Әлтәфинең күзен кан баса. Нинди әйбәт чибәр кыз бу алгебра укытучысы. Ә бит экзекутор. Бирми ул ярты ипине Әлтәфи. Бирми. Асыгыз, кисегез, училищедан куыгыз. Бирә алмый ул аны кире. Аңлыйсыңмы син мәгънәсез таш чәчәк? Аннан китә яшырак укытучыларга үчегү. Шушы йорт эшләре алгебрларның үчен алу. Хәзер Әлтәфи рәхимсез. Рус теле методикасын бер рус кызы укыта. Ул кыз имеш лесхоздагы объездчик Егор белән очраша икән. Әлтәфи дәрес саен, язган укыган саен тегенең үзәгенә үтә. Егор сүзенә р өсти. Теге кызы кызарына, ачудан иренен тешли, ләкин чыдый. Хәтта тарихчыга да чыбыркы өчен шартлата Әлтәфи. Бер-ике атна укуга, класста башкалардан яшкә олырак булган Гадилә исемле кызга тарихчының тыныч карамаганлыгы мәгълүм булды. Әлтәфигә нәрсә? Мондый мәсьәләнең укытучы өчен бик хәтәр икәнлеген ул белми түгел. Моны сизгәнне белдерергә дә ярый. Аның өчен астракизм законын куллана алмый ул карт буйдак. Менә 2-3 тапкыр инде Әлтәфи тарих дәресендәге я теге, я бу фактны аңламамышка салыша да, кул күтәреп укытучыга сорау бирә. Галиф абый, менә бу Англия буржуаз революциясендәге индепендентлар программасы турында гадиләштереп аңлатыгыз әле, дигән була. Тарихчы шатлана. Чөнки укучының сорау бирүе гомумән синең фәнең белән кызыксыналар дигән сүз.
Ул җанланып сөйли башлый. Ләкин юкка гына. Алдагы дәрестә Әлтәфи тагын кул күтәрә. Менә бу жирандистлар белән якобинецларны гадиләштереп яңадан бер сөйләгез әле. Класс 2-дә килгәч, бишара тарихчы кызарынып шиккә кала. Нәрсә тели, нәрсә кирәк бу Халимовка? Тукта. Гадиләштереп. Ну, дошман. Тарихчы кып-кызыл була. Шулай да бераздан тарихчаннан үч алды. Каноссага җибәреп түгел, астракизм белән дә түгел, яңаша. Англия товарларына бойкот дигән төшенчәне дәрестә аңлатты да, шул минуттан бойкотны Әлтәфигә карата куллана башлады. Кул күтәрә, дәшми, үзе сорамый, коридорда Әлтәфине күрми һәм башкалар. Шуның өстенә бу бойкотка Гадилә дә кушылды. Гомумән, тарих фәне чын мәгънәсендә тормыш белән бәйләнештә укытыла башлады. Тарихчы көчле иде. Практик тормыш өчен Әлтәфи аннан әллә нинди тәгълиматлар үзләштереп бетерде. Бер көнне ул дәресен булай башлады. Карл Маркс үзенең дөнья күләм әһәмиятле ачышлары арасында кешеләргә бик гади, ләкин гаять дәрәҗәдә мөһим бер закончалыкны аңлатты. Кешенең, диде ул, политика, белем, сәнгать белән шөгыльләнү өчен 3 төрле шарты булырга тиеш. Тору урыны, киеме, ашау өчен ризыгы. Бу төнне Әлтәфи йокламады. Так, Маркс нәкъ Әлтәфи өчен әйткән моны. Әлтәфинең соңгы атнада өлгереш түбәнәйде. Ник? 3 шарттан чыгып тикшергә кирәк. Торыр урыны бар. Киеме, инде бик үк шәп булмаса да, әйтик, сәнгать белән үк шөгыльләнерлек булмаса да, белем алырлык бар. Ашау зеррән ашар бит. Соңгы 15 көнлекне онлата бирделәр. Бикәрне эшләми, 3,5 кило кибәкле арыш оны. Әлтәфи көн пешерде арыш буламыгын, төн пешерде, кәеф шәп булды. Ләкин бетте улын хәзер. 3 көндә бетте. Нишләргә? Менә ул халык мәкале. Бар чагында бүре күк, юк чагында шүре күк. Класс җитәкчесе географ янына Әлтәфи фәнни яктан коралланып килде. Географ телсез калды, чөнки Әлтәфи Маркс тәгълиматы белән сукты. Күрше авылга эшкә барып кайтырга бер атна сорады. Географ юньле бәндә, кызганды, чөнки ачлыкны үзе дә бер дә яратмый иде. Әлтәфиләрнең авылында бөтен кеше һөнәрче. Морҗачылар, шуннан, итекчеләр үй сайын, хәтта сәгатьчеләр дә бар. Училищега якын гына урнашкан бер татар авылына Әлтәфи морҗачы һәм сәгатьче буларак килеп төште. Хәбәр тиз таралды. Беренче көнне үк эш булды. Бер карчыкның кыркылдап суга торган 2 гырлы сәгатен Әлтәфи җиңел кулдан гына сүтеп ташлады. Сәгать эчендәге таракан канатларын, мыекларын, күкәйләрен җыештырып, булган частьләрен керосин белән майлау артык авыр булмады. Эш уңышлы башкарылса, карчык ярты чиләк бәрәнгә бирәсе иде. Ләкин майланган частьләрне җыя башлагач, Әлтәфи бераз аптырап калды. Тегеләй итеп тә, булай итеп тә карады, әмма дәү сәгатьнең нәкъ бер кушу шестернялары артып кала иде. Әлтәфинең чәч аралары тирләде, борыны йомшады, ләкин тормыш ул кадәр үк шәфкатьсез түгел. Һәр хәлдә карчык сукмаса сукмас, йөрсен генә дип ризалыгын белдерде. Шулай итеп бер кушу шестерня янына артып калган бер гердә өстәлде. Бәрәңгене китешли киреп алырга булып, Әлтәфи киенде. Морҗа чыгарырга дип бер солдатка көтеп тора иде. Морҗаны солдатка белән бергәләп Әлтәфи нәкъ бер атна чыгарды. Географ борчыла башлады. Күрше авылга разведкага да җибәрмәкче булды. Әмма Әлтәфине бер нинди разведкада алып кайтырлык түгел иде. Чөнки морҗа чыгару теге сәгать төзәтү ише генә булмады. Мишнең морҗасы әллә нәрсәгә генә үчәтләнеп, матчага туры килде. Сүтеп яңадан менеп карады Әлтәфи.
Юк, үз киресенә бетте Морҗа. Һаман матчага туры килде. Шормадан өй бурасына өстәмә өрлек куеп, матчаны кисеп, шул өрлеккә 2 җирдән тимер белән тарттырырга туры килде. Моңа 2 көн китте. Инде көйләнде генә дип җырлый-җырлый өскә таба кирпеч өеп менеп барганда, Әлтәфи аяз көндә яшен суккандай телсез калды. Морҗа туп-туры бәпкә киштәсенә туры килә иде. Бу юлы Әлтәфи сүтеп маташмады. Чөнки географтан алган срок инде беткән иде. Солдаткага сиздермичә генә бәпкә киштәсенә 2 терәү куйды да, киштәне дә өзде. Ниһаять түбәне тишеп кояшны күрде. Түбәгә чыгып утырды. Бу минутта ул бик бәхетле иде. Көзге саргылт кояшның җылысы Әлтәфинең кырын баскан борын тишекләрен кытыклады. Кызыл балчыкка каткан атна буе су күрмәгән битләрен иркәләде. Рәхәт бу. Тукта. Фу, шорт. Түбәнең итәгенә тишеп чыгылган бит. 1 секундта баш әйләнеп китте. Морҗа бит түбәнең сыртыннан түбәнрәк кенә чыгарга тиеш. Нусың бу башны. Так. Чигенергә урын юк. Тарихчы Галиев нәрсә ди? Күперләрне яндырып барырга диме? Аңа ансат ул. Аның морҗа чыгарганы бар дисеңме син? Морҗаның калган өлешен Әлтәфи түбәгә яткырып, сыртка таба менеп китте. Сыртка җиткәч турайтты. Түбәнең бу ягын күрше күләннән карт усак каплый иде. Кичен Әлтәфи хуҗа хатын белән тирли-тирли туйганчы бәрәңге күзикмәгә ашады. Тиешле акчасын алып, ярты капчык бәрәңге асып, караңгы төшкәндә генә училищега кайтты. Ул бераз тазарган, сөйләшүе дә эрләнгән, кыяфәт җитдиләнгән иде. Бүлмәдәге малайларны ул туйганчы мич бәрәңгесе белән сыйлады. Әлтәфи ир-егет булган да кайткан. Кая ул элеккечә шашка уйнап бәхәсләшү? Кая ул культуралы уен шахмат белән матаваклану? Теге авылда ул кич йөргән. Әллә ничә тапкыр аулак өйдә булган. Кесәдә акча булгач нәрсә? Ул герман карталарда сатып алган. Училищеда тәмәке тарту, карта уйнау, кызлар белән очрашу бик нык тыелган иде. Хәер, иң каты тыелганы кызлар белән очрашу. Директор 1нче елның 1нче уку көнендә үк әйтеп куйды. Кызлар белән арагыз 1 метрдан да кимемәсен диде. Әгәр шул араны киметүчеләр булса, мин ул кешеләрнең язмышына кызыкмыйм. Араны киметүче әлегә күренми иде. Тәмәке буенча да директор 1нче елда ук 1 тапкыр катылык күрсәтте. Төн иде, 2нче курстанмы, 1 малай тулай торак баскычында тәмәке тартып утыра икән. Директор килеп чыккан. Малай атлыгып килеп тәкерде, юрган астына шумды да. Караңгы бүлмәгә кереп, директор утызлаган малай арасыннан тегене эзләде. Телдән генә. Әле генә тәмәке тарткан малайның мин кем икәнен белдем, диде. Үзе торып, хәзер минем янга килсен. Бүлмә шып булды. Суларга да курыктык. Бу тынлык күпме дәвам иткәндер, директор шулык җөмләне тагын 2 тапкыр кабатлады. Дәшүче булмады. Иртәгә сәгать 8дә приказлар тактасы янына килергә онытмагыз, дип директор чыгып китте. Сәгать 8дә без директорның үз сүзендә торучы кеше икәнлегенә ышандык. Исключить дигән сүзнең мәгънәсенә дә шул көнне төшендек. Карта уйнау буенча моңарча бернинди дә җәза кулланылганы юк иде. Моңарча ярады. Әлтәфинең герман карталарын күргәч, күзләр дүрт булды. Шуның өстенә Әлтәфи теге авылда әллә кемнәр белән аралашкан, утырып кайткан бер егет булса кирәк. Чөнки уйнаганда ул инде карталарны Буби, Крести, Черви дип түгел, әллә ниткән исемнәр белән атый. Легендасында сөйләп алды. Имеш, әвәл заманда Мустафа исемле мулла карта уйнап үзенең буй җиткән кызы Зөлхабирәне Поп Василийга оттырган. Моның имеш бәйте дә бар. Һәм менә хәзер Буби короле Мустафа муллага, Крест короле Поп Василийга,
бу бидамысы Зөлхәбирәгә әйләнгән дә куйган. Укытучылардан да гел көтелмәгән хәлгә очраучылар була. Рус теле укытучысы мәсәлән алай түгел. Директор, алгебра укытучысы алай түгел. Завхоз Исмәгыйль агай да, немец теле укытучысы да андый түгел. Ни күрсә географ күрә, ни очраса тарихчы Галиевкә очрый. Бүген бәхетсезлекнең чираты Галиевтә икән. График буенча тулай торакны бүген кич ул йөреп чыгарга тиеш икән. Галиев кызлар бүлмәсенә кереп, әле генә көлке хәлгә калып чыкты. Җитмәсә Гадилә барында каһәр. Бүлмәдә суқыр лампа, кызлар аның шакып кергәнен ишетмәделәр дә, күрмәделәр дә. Ишек төбендә басып тамак та кырып карады Галиев, ләкин ниндидер авыл яшьләре уены белән мәш килгән кызлар ярым караңгы бүлмәнең ишек төбендә басып торган кичкенә буйлы кешене күрмәделәр. Котырынып уйнадылар. Бигрәк тә Баязитова. Ул хәтта караваттан караватка сикереп йөри иде. Шыр, шу! Галиев аптырады. Нишләргә, чыгып китәргәме, күреп калсалар? Ләкин авыр мәсьәләне вакыйгаларның барышы үзе хәл итте. Сикереп йөргән уңайдан Баязитова ишек янына очып килеп төште, һәм кулына кепкасын тотып, пләшен ялтыратып, үрелебрәк басып торган Галиевны күреп алды. Ширек секундка Баязитова югалып калды. Суқыр утның яктысы бик фәкыйр иде шул. Ләкин уен белән күзе тонган кыз моның чын булуына ышана алмады, һәм бөтен кызлар ишетерлек итеп ярып салды. Үләм, шукынчы Галиев дип торам. Кызганычка каршы, теге шәүлә чыннан да Галиев иде. Тагын ширек секунд узыга, Баязитова да, иптәшләре дә Галиевта уңайсыз хәлнең соңгы чигенә җиткәннәрен аңладылар. Бердән бер юл чыгып китү иде. Галиевны ишек коткарды. Инде малайлар бүлмәсе. Монысына Галиев шакымыйча керде, ачу белән. Дөрес, моңа үкенде ул үкенүен. Бүлмәдә якынча менә мондый картина хөкем сөрә иде. Әлбәттә, Галиев монысында да ишек янында басып торды. 4 малай, Әлтәфи, Гыйзатуллин, Зарифуллин һәм Әркәше Пашумзрә карта сугалар. Уенны Әлтәфи алып бара, гүр килә. Яле, син нәрсә Зөлхәбирә белән Поп Василина басасың? Уен тузын оныттыңмы ни? Шалиш агайны, мин сине хәзер Мустафа мулла белән бәрәм. Зөлхәбирәне күтәр, Зөлхәбирәне күтәр. Тарихчы тынсыз калды. Карта өләшү башланды. Әлтәфи кәефе килүдән җырлый иде. Кара син аны училище студенты дип кем әйтер? Чистый жулик бит. Цыганка молодая умела ворожить. Разложила карты, боится говорить. Галиевның аптырауына шикшама булмады. Бу Халимов белән Зарифуллинның шундыйрак малайлар икәнлегенә аның шиге юк иде югын. Әмма тегеләре Пермяковка кадәр, Гыйзатуллинга кадәр нәрсә дип җырлаган булалар бит. Туспики могила цыганка говорит. Укыт синаларга тарих. Ләкин эш моның белән генә бетмәде. Шалт-шолт итеп карта ыргыткан Әлтәфи кызып китеп укыту системасы турында сүз башлады. Әлтәфинең бу турда сүз алып барырлыгы бар иде. Чөнки һөнәрдән кайтканнан соң 2 көн эчендә ул 4 тапкыр икеле алды. Ашарга бар, фән юк, гыйлем юк. Тарихчы нәрсәгәдер каныгып 2 көн рәттән Әлтәфидән сораган. Үзе юнлап аңламаган нәрсәләрне Әлтәфидән сөйләтмәкче булган. Шаярма абыең белән. Менә без былай әйтәбез. Эй, син Зөлхәбирәне нәрсә белән басасың? Егетләр, түлке дөресен генә әйтим, тарихчы Галиев да белми. Галиев шыдый алмыйча ыңгырашып куйды. Әлтәфинең Мустафа мулланы күтәргән кулы һавада асылынып калды. Юк, Галиев ничә әйтсәң дә егет кеше. Иртәгесен ул булган хәлне директорга сөйләп тормады. Вакланмый ул. Бөтен хикмәт шунда.
Тормышның бөтен ыгы-зыгысы өлкән курсларда икән. Беренче курста нәрсә ул сиңа? Нәрсә әйтсәләр, шуңа ышанып йөрелгән шунда. Быел ичмаса педпрактика. Үзлегеңнән дәрес бирәсең. Әлтәфи бишләрне кыра, дәрес сайын бишле ала, тумыштан укытучы. Зарифуллин ни тырыша, ләкин һәр дәрестә көтелмәгән бер хикмәт чыга. Суның суынуы һәм җылынуы турында дәрес бирде Зарифуллин. Ни әзерләнде ул аңа. Әмма биялә эченә тыгып куйган стакандагы су җылырак, ачык хәлдә торганы салкынрак дип әйтелергә тиеш булса да, баллар үзәгенә үттеләр Зарифуллинның. Биялә эчендәгесе суыграк диделәр. Ягыз әле, ягыз дип өтәләнде Зарифуллин. Юньләбрәк уйлап карагыз, яхшырак уйлагыз. Яле син, Мөнир, кайсы стакан җылырак? Мөнир дә коткара алмады. Аннан соңгы дәрестә дә янды Зарифуллин. Анысы үзеннән булды. Рәсемнәрен күрсәтеп, сыер, бозау, үгез турында сүз куертты. Әңгәмә булай җанлы гына барды. Хуҗалыкта сыер нәрсә өчен кирәк, укучылар? Сөт бирә, сөт өчен кирәк. Дөрес, үгез нәрсә өчен кирәк? Я Алла, шул сорауны бирмәсә, ни бәхетле буласы иде Зарифуллин. Әлеге дә баягы Мөнир харап итте. Ул үгезнең төп һөнәре турында 3 сүзлек җөмлә белән тулы аңлатма бирде. Зарифуллин уйлаганча һич тә җигәр өчен димәде. Зарифуллин дип тә, җә дип тә әйтә алмады. Звонок булуга класстан чыгып китте дә, учительскийның миче артына кереп, рәхәтләнеп бер елады. Бу дәресенә икеле куюлары ихтимал иде. Әмма алай ук эшләмәделәр методистлар. Чөнки сорау бик үк урынлы булмаса да, җавап гадәттән тыш математик төгәллек белән бирелгән иде. Зарифуллин соңгы бер ел эчендә күпне күрде. Узган уку елында кышкы каникул вакытында аның карт әтисе үлде. Өй суык, тәрәзәдән кар керә иде. Өр-яңа бураны күтәртеп, яңа өйгә чыгабыз дигәндә генә сугыш башланып харап итте. Сугышка кадәр ук әле карт, тол, малайлар әнисез калган иде. Картның олы улы Гаффан сугышта хәбәрсез югалды. Зарифуллин ял сайын өйгә кайтты, йорт-җирне карады, авыру әтисенең керләрен юды. Кышкы каникул көннәрендә картның хәле бөтенләй начарланды. Ул мич башына менде, озак ятудан янбаш сөякләре тишелде. Бәрәңге боламыгы ашап, яфрак чәй эчеп яшәде. Соңгы көннәрдә карт саташкалады. Малай шактый кыен хәлләрдә калды. Бер көнне төн уртасында карт кинәт кенә җырлый башлады. Зарифуллин казан өстендәге сукыр утны алып әтисе янына килде. Картның күзләре йомык, кулларын йомарлаган да гармун уйнаган төсле хәрәкәтләндерә. Үзе Сәйдәшевнең маршын көйли. Бык-бык, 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 бык-бык дип җырлый. Малай әтисенең кулыннан тотып уятты. Авыр сулыш алгач, карт телгә килде. Улым Гаффан белән ямь-яшел чирәмле су буенда йөрибез икән. Мин тальян уйныйм, ул бии. Картның күзләренә яшь тыгылды. Бу аның соңгы сөйләшүе булды. Зарифуллин кышкы каникулдан өй тәрәзәләренә такта сугып килде. Шулай итеп ул училище улы булды да калды. Аның хәлен укытучылар да белделәр һәм аңа карата игътибарлырак булырга тырыштылар. Укытучы булу өчен Зарифуллинда бөтен сыйфатлар да бар иде. Тик бер генә нәрсә комачау итте. Әдәм рәтле кеше танырлык язарга өйрәнмәде ул. Язын ул беренче класстан ук бөтенләй яратмады. Мәктәпкә йөри башлагач, беренче атнада ук борыны салынып, кәефсезләнеп кайтты. Анда язасы да була икән, уку дип сөйләгәч, мин анда укыйсы гына булыр дип уйлаган идем, диде. Дәфтәргә күнегүләр эшләүне дә бер дә яратмады Зарифуллин. Ул аның мәгънәсен тапмады. 7 класс буена ул нинди генә биремне эшләргә туры килсә дә, шул биремнең үзен язып, күнегүләренә кагылмыйча килде.
Зарифуллинның грамматика дәфтәрен карасаң, исең китәрлек. Дәфтәрнең башыннан ахырына кадәр анда түбәндәге җөмләләрне күчереп языгыз, я белән хәбәрне билгеләгез, яки түбәндәге сүзләрне ике төркемгә бүлеп күчереп языгыз. Беренче төркемгә кергәннәрнең ижек санын, икенче төркемгә кергәннәрнең беткәнче шулай. Эшләнергә тиешле күнегүләр үзләре юк. Менә быел педпрактика башланды да, хәзер Зарифуллин үзе күнегүләр эшләтә. Шулай да авыр бу укытучылык эше. Дип зарланырга йөргәндә генә училище буенча приказ укылды. Икенче һәм өченче курс студентларын иртәдән колхозга эшкә. Бу приказ тулай торакны җанландырып җибәрде. Яшәсен эш, яшәсен колхоз эше. Менә инде анда күрсәтәчәк Зарифуллин үзенең кем икәнен. Дөрес җитәкче булып Исмәгыйль абзый бара икән дип хәбәр чыккач, малайларның бераз кәефе китте. Физик хезмәтнең ләззәтен бетерә торган кеше бу зоология укытучысы. Капкорсаклы, дәү авызлы бу алама кеше ничектер яшел болын, сары камыл, яшькелт күксел бәрәңге басуның ямен алырдай тоелды. Әмма борчылу юкка гына булып чыкты. Исмәгыйль агайга 60 яшь тула икән. Һәм шул уңай белән имеш аңар ниндидер бер грамота биреләсе ди. Әлтәфи класс журналының зоология битендә онытылып калган кагазлар арасында аның үз кулы белән язган автобиографиясын күргән. 1934 елның апрелендә БГТО, 1937 елның декабрендә ГСО мопыр значоклары алдым дип язган икән. Аның эше бик күп, анкеталар тутырасы бар ди. Бәхеткә каршы Зарифуллиннар классын бер рус классы белән берләштерделәр дә, җитәкче итеп тарихчыны җибәрделәр. Галиев белән килешергә була. Төш вакытына җәяүләп бер рус авылына килеп җиттеләр. Квартираларга урнаштылар. Әлтәфи авылга разведка ясап та өлгерде. Мөрҗә чыгартучы, сәгать төзәттерүче табылмады. Шулай да узышлы гына бер әбинең тавыгын суеп бирде. Суеп бирде дип, алай бик үк ансат булмады булуын. Тавык муенының яртысын кискәч, ул пәкесенең бик тә үтмәс икәнлеген белде. Һәм квартирага кайрак эзләп кайтты. Ул пәкене кайраганчы теге бишара тавык аяклары бәйләнгән, яртылаш суелган килеш әбинең ишек алдында ян белән ятып очып йөрде. Баскычларны, лапас стеналарын кып-кызыл итте. Иртәгесен бәрәңге җирендә эш башланды. Әлтәфи ат эләктерде, Зарифуллинга үгез генә булды. Әркәше белән Гыйзатуллин казуга эләктеләр. Монда ишмасам, нишләсәң дә ярый. Казыйсың, көрәгеңне беткәнче җиргә тыгасың да кайры батасың. Күкрәкләргә көч, мигә рәхәт уйлар тула. Тиисең, капчыкны ялт кына әйләндереп тез башына саласың да, ул арада биленнән эләктереп кочакка да аласың. Капчык күз ачып йомганчы арбада була. Аякка егәр, билеккә куәт тула. Якында гына ут якканнар. Аннан кийгән бәрәңге исе катыш сыек төтен тарала. Басуларны изге мәрхәмәтле җиребезне ялый. Син табигать баласы. Нәрсәгә сиңа биремнәр, ия хәбәрләр, нәрсәгә сиңа педпрактика конспектлары. Син бөек. Син үзеңә хуҗа. Син иректә. Шулай икенче төрле хөр сәгъдәтле тормыш башланды. Малайлар квартира хуҗаларыннан да уңдылар. Кайтсаң, мичтә сөткә изеп шүлмәк белән пешерелгән кызгылт хәлгә килгән бәрәңге. Көненә 400 грамм ипи, кеше башына ярты литр сөт. Мәңге калырга монда. Галиев студентлар көче белән концерт оештырырга булды. Рус авылы булганлыктан, күбрәк рус классындагылар концертка тартылды. Шул уңай белән гомумән кич чыгыла башлады. Галиев кич чыкканга бер сүз дә әйтмәде. Моны Әлтәфи үзенчә аңлатты. Гадилә белән очрашу өчен үзенә уңай ул диде. Әлтәфи авызына кергән хәбәр бер вакытта да нигезсез булмый. Бу очракта да ул шулай иде. Ләкин моны әле хәзергә ике кеше, Галиев белән Гадилә генә белә иде. Эштән кайтып, киемнәрне алмаштырып, клубка репетициягә җыенып яталар иде кызлар. Шунда Баязитова урамнан йөгереп кайтты, А классының старостасын, ягъни Гадиләне Галиев чакырткан. Гадилә класс исемлеген, кемнең кайсы көнне күпме эшләгәнен исәпләгән кагазларны алды да Галиев квартирасына китте.
Ул кергәндә Галиев зур өйнең буяулы идәнендә ишекле түрле йөренеп тора иде. Гадилә уялып кына исәнләште. Галиев абый, нәрсәгә чакырттыгыз? Диде. Галиев исә өй түрендәге өстәл янына килде, җавап бирергә ашыкмады. Өстәлнең нәкъ уртасы турысына басты, кулларын чалбар кесәсенә тыкты, гадәттәгечә үкчәләрен күтәрде, бераз биегәйде. Гадилә каушап калды. Тегесе һаман ашыкмады, күзләрен йомып, кашларын җыерды һәм башын артка ташлады. Хазбеева, диде ул театраль тавыш белән, мин сезне сөям. Гадилә әлбәттә берни дә аңламады. Нәрсә дисез, Галиев абый? Мин сезне сөям, диде артка ташланган баш. Әйе, мин сезне. Бу хәлгә шатланасымы, кайгырасымы икәнен Гадилә әлбәттә белмәде. Иң беренче шитеп ул елап җибәрде. Үлем, Галиев абый, нәрсәгә мыскыл итәсез, дип әйтеп бетерә алмады, чыгып йөгерде. Гадилә акыллы кыз. Иптәшләре янына кайткач, ул гомерендә беренче мәртәбә ялган сөйләде. Исемлекне тикшереп чыктык, диде. Иртәгесендә Галиевка ул берни дә сиздермәде. Гомумән, кыр эшләре, бәрәңге басуы кешеләрне әллә нишләтте. Мәсәлән, Әлтәфине. Үскән бит каһәр егет булган бит. Аз дигәндә егетлек юлына кереп бара бит. Бер көн кич, ут сүндереп яткач, Зарифуллинга актык серен сөйләде Әлтәфи. Үземнең, диде, йөрәгем җитми. Ну син әйтә аласың. Рус группасындагы Нина Комиссарова белән очрашып сөйләшәсем килә минем. Зарифуллин аптырап калды. Директор нәрсә әйткәнен оныттыңмыни? Директор дип инде. Авылда ярый инде ул. Мин нәрсә әйтим соң аңа? Шулай диген, икенче адан Халимовның сиңа әйтер сүзе бар диген. Әгәр риза булса, клубтан кайтышлый берәр көнне иптәшләреннән айрылсын. Толып астында шыпырт кына тыңлап яткан Гыйзатуллин бу сүзләргә һич тә төшенә алмады. Нәрсә сүзе бар икән бу Әлтәфинең Нинага? Нәрсә икән ул? Нигә аны бүген үзе әйтмәде икән? Нигә аны иптәшләреннән айырып әйтәсе икән? Гыйзатуллин шуларны уйлап эт булды. Аптырагач әйләнеп ятты да йокыга ук китте. Клубка күршедәге кечкенә авылдан татарлар да йөри икән. Алар өчен татарча спектакль әзерләнде. Украина авылларындагы фрицларның баш-баштаклыгы һәм аларның ахырдан безнең сугышчылар тарафыннан тотылуы, җәзага тартылуы турындагы бер-ике күренешле әсәр иде. Спектакльгә Гыйзатуллиннан башкалары бар да катнаштылар. Ул билет сатарга тиеш иде. Галиев җыелган акча оккупациядән азат ителгән халыклар файдасына булыр диде. Кайбер мәшәкатьләрен исәпкә алмаганда, кичә җанлы узды. Гыйзатуллин спектакльдә ник катнашмаганына үкенеп бетә алмады. Чөнки күптән концерт фәлән күрмәгәнлектән, халык бик күп җыелды. Ишек янында билет алырга калын гына чират ясалды. Гыйзатуллинның андый вакытларда башы әйләнеп китә дә гел киресен эшли. Акчаны төгәл генә бирүчеләр белән эш көйле булды. Әмма кайтарып бирүгә килгәндә, монда инде харап. Гыйзатуллинның борыны йомшады, шигә тамырлары типте. Бер вакыт ул билетка өстәп, гел акча бирә башлады. Аннан билет бирәсен бөтенләй онытып, кергән бер кешегә 5-10 сум акча гына бирә башлады. Бик күп кеше елмаеп кына аның акчаларын кайтарып бирде. Яшьрәк малай шалайлар Гыйзатуллинны тагы да бутаудан куркып булса кирәк, алай мәшәкатьләнмәделәр. Буталуның актык шутына җиткән Гыйзатуллин бер вакыт аңсыз рәвештә клубның ишеген төбенә хәтле ачты да саф һава сулады. Ишек артындагы бала-чага шабардашып клубка ыргылды. Кассир өчен хәзер инде барыбер иде. Шуңа күрә ул аларга акча өләшеп тормады. Сәхнә артының үз мәшәкате бар иде. Безнең сугышчы ролендәге Әлтәфи залга күз салып, алгы рәтләрдә утырган 2-3 чын сугышчыны күргәч, башы күккә тиде. Чыннан да, эскәмияләрнең берсендә танкист бүрге кигән калын җилкәле бер сержант, якорьле ленталарын алга салындырган мыеклы таза битле бер диңгезче утыра иде. Чын сугышчылар алдында Әлтәфи сугышчы ролен башкара. Шуның өстенә иң алдагы рәттә Әлтәфи таныш күзләр күрде. Нина Комиссарова. Ул шушы авыл кызы, авылдашлары арасында утыра. Менә шулардан соң ничек инде шәп итеп уйнамыйсың. Әлтәфи бу рольне башкарганда бөтен осталыкны 2 моментка тупламакчы булды.
Украин өендә исереп җырлап утырган Фрицка кисәк ташланып, баш артына берне тондырып аңгырайтырга да, авызына чүпрәк тутырып өстерәп алып чыгып китәргә кирәк иде. Моны Әлтәфи шәп чыгарды. Тик гадәттәгечә бераз арттырып җибәрде. Фриц ролендәге бичара әркәшене сәхнә артына алып чыккач, кеше итә алмыйча азапландылар. Муен тамырына каты сугудан ул чынлап торып аңын җуйган иде. Аннан соң чүпрәкне дә бик дыңгычлап тутырган икән Әлтәфи. Ярты метрлы шадра хөкүмәт сөлгесен әркәшенең артык зур булмаган авызыннан чак-чак казып алдылар. Зарифуллин җиңел холыкланып Әлтәфине сүгеп ташлады. Завхоз Исмәгыйль абый авызы дип белдеңме аны? Шулай да Әлтәфи шат иде. Икенче моментны режиссурага ул үзе өстәде. Әсәрдә булмаса да, иң ахырдан сәхнәгә бер үзе йөгереп кирип, йорт тәрәзәсеннән шарт итеп бер атмакчы булды ул. Нине күрсен әле бер. Мондый истәмәгә ул спектакльне алып баручы Гадиләне дә күндерде. Ниһаять, әсәрнең финалы җитте. Гимнастерка якаларын шишкән яланбаш Әлтәфи күзләрен тондырып шын аумылтыгы белән сәхнәгә атылып кирде һәм өй стенасына тәрәзә итеп ясалган бер урынга мылтыгын тыгып шартлатыйм дисә, режиссурадагы бу үзгәреш турында хәбәре булмаган Баязитова әллә качан инде пәрдәне япкан икән. Әлтәфи кыйлыплар төште. Дип иңрәгән кызганыч тавыш чыгарды да, мылтыгын кочаклап сәхнәгә тезләнде. Аста пәрдә артында шаугыр иткән тавыш, кызлар инде частушка сибәләр, бала-чага бүрек сугыш уйный иде. Алар өчен әллә Әлтәфи бар бу дөньяда, әллә юк. Сәнгатьне аңламаган кешеләр арасында яшәү никадәр авыр. Иллә дә бу дөньяның рәхимсезлеге. Концерт әйбәт барды. Зарифуллин белән Баязитова парлап җизнәкәйне җырладылар. Русларның кул чабып исләре китте. Әлтәфи тавышын калынайтып, күзләрен йома-йома гадәттән тыш горурлык белән «Три танкистаны» җырлады. Аның һәр сүзе арылдап тора иде. На границе тучи ходят хмуро, край суровый тишиной объят. Шәп җырлый дуңгыз малай. Бераздан халык Нина Комиссарованы сәхнәгә сорый башлады. Үзебезнең Нина җырласын әле. Комиссарова кайда? Давай аны сәхнәгә. Нина җырчы икән. Ялындырмады, менеп басты. Әлтәфи инде аста, халык арасында утыра иде. Бу рус кызлары үзләренә бер аерым матур булалар, шайтан алгыры. Нина чәч юлын кыл уртадан ачкан, оппак кофта, кара юбка кигән, менә дигән укытучы. Янында двухрядка белән бер сары чәчле егет тә чыгып утырды. Залга тыйнак кына моң таралды. Не брони меня, родная, что я так люблю его. Тышта кыйклап кына вак яңгыр сибә. Зарифуллин клуб ишегенең яңагына сөялде. Тәрәзәдән төшкән тонык нурлар аркылы яңгыр тамчылары тоташ сәңгәр чыбык булып күренә. Иртәгә бәрәңгегә чыгып булырмы? Училищега кайтып укыйсы да килә башлады буга инде. Нина матур кыз икән. Училищеда бер тапкыр да җырлаганы булмады. Әлтәфи йомышын бүген әйтергә кирәк. Нәрсә инде бу Халимов, Икенче курска җиткәч очасы килә микәнни бу башсызның? Ачык ишектән тыштагы зәңгәр яңгырга моң кушылды. Мне не нужны уж наряды, ленты, жемчуг и парчи. Зарифуллинга нәрсә? Клубтан таралганда, караңгы урамга кергәнче үк кызларны куып җитеп, ул бөтен кеше барында шарран ярды. Эй, Нина, сиңа Әлтәфинең бер сүз әйтәсе бар. Иптәшләреңнән аерылып кал әле. Кызлар гөр итеп көлештеләр. Әлтәфи читән буеннан пысып кына кайтып бара иде, Зарифуллинның мокытлыгына каны катты. Ну белмәсә белми адәм баласы эшнең рәтен. Соңны алай кычкырып әйтерлек булгач, кеше аркылы тапшыртамыни Әлтәфи? Һәм гомумән алай итәрлек булгач аңа караңгы төн нәрсәгә? Гомумән Зарифуллинның ник пычагыма кирәк? Бүтән эшне бозды надан. Әлтәфи өметен җуеп өйгә сыпыртты. Кайткач Зарифуллинны эт итеп бер сүгәрмен дип уйлады ул. Ә Зарифуллин тиз кайтмады. Әлтәфи әйләнгәләп озак ятты. Капчык күтәрә-күтәрә сыгылгалап алҗыган сөякләр бушап калды. Бераздан Әлтәфине ниндидер ак болытлар түшәлгән тау аралагына алып киттеләр. Бары тик баш мие генә моның белән килешә алмыйча газапланды. Әлтәфи билгесез бушлыкка очты. Ак болытлар арасында аңа әле чәч юлын тигез итеп ачкан Нина Комиссарова, әле саргылт сипкелле иягенә саргылт төкләр чыккан надан Зарифуллин очрады. Әлтәфи очты.
Бу вакытта исә Зарифуллин читән буеннан Нина Комиссарова белән сөйләшеп кайта иде. Нина иптәшләреннән тиз аерылды. Кыю кыз икән. Юк, бу инде җиткән кыз икән. Чөнки Зарифуллинның борынына әллә ниткән иннек кершән исе килеп бәрелде. Сүз менә булайрак башланды. Сезнең авылда сине яраталар икән. Тегесе текә алдырды. Ник, мин яратмаслыкмыни? Зарифуллинның көймәсе комга терәлде. Алга таба сүз әйтергә грамм фикер юк. Педагогика укытучысы әйтә, башта кешенең миендә фикер туа. Әлбәттә, тышкы бер предмет яки күренеш нәтиҗәсендә ди. Аннан ул фикер сүзгә әйләнә ди. Зарифуллинның башында сүзгә әйләндерерлек чытлы бер фикер юк. Нишләргә? Шөкер, төп миссия үтәлде. Ул арада Ниналарның капкасына килеп тә җителгән. Нина елмайды, Зарифуллин моны караңгыда сизде. Син инде шулай кеше йомышын үтәп йөрүче малай ролендәмени? Фу, чёрт. Монысына нәрсә дип җавап бирәсе соң? Ну, тапты бу Халимов бер мәшәкать. Үзе әле ни буш тегендәрәк кенә качып торадыр. Алай түгел дә, ну инде дуслары бит. Шул моментта бер хәл булды. Әллә кешелек дөньясы ялгышты, әллә планетага гаять зур бер комета бәрелде, мәсәлән, Икар. Әллә юк. Зарифуллинның бармак очларын, ярый әле концертка барыр алдыннан кулларын юган иде, Нина үз үчен алды. Пышылдап кына әйтте: "Син үзең кемнән кимсең?" Зарифуллинның баш миендә булган бөтен каны уптым илаһи табан астына төшеп китте. Ул капка баганасына сөялде. Нина тагын шул ук сүзләрне кабатлады. "Син үзең кемнән кимсең?" Әйе, Зарифуллин кемнән ким? Мин кемнән ким, ишетәсезме? Әй син, Халимов, әй сез Галиев абый, мин кемнән ким? Нинага 17 яшь икән. Аның белән сөйләшкәндә Зарифуллинның борыны чытирләде, бер үзлексез тотлыкты. Электә авазын бик үк яратып бетермәгән тамак, борын куышлыгы кебек фонетик органнары тәмам буталып бетте. Нәрсә сөйләгәнен белмәде. Мин Әлтәфинең әйткәнен генә әйтәм, белдеңме шуны? Аңладыңмы? Аннары нәрсә сөйләгәнен Зарифуллин бөтенләй белмәде. Ахрысы сүз методика, педагогика фәннәренә таба кирип китте. Толстойның педагогик карашлары, диде Зарифуллин. Төптән тикшереп карасан, Константин Дмитриевич Ушинский тәгълиматына барып тоташа. Толстой шуны дәвам иткән, һәм язучы буларак шул юнәлештә хикәяләр язган. Зарифуллин Ушинский һәм Толстой турында тагы да әллә ниләр сөйлисе иде, ләкин Комиссарова һаман да аның бармакларын ышкындырмаган икән. Мондый халәт аны тагы да бутады, тагы да ныграк тирләтте. Ул үзен егет буларак кыз кеше алдында нәрсәдер сөйләргә, акыллы сүзләр генә сөйләргә тиеш дип белде. Һәм сөйләде. Педагогия, диде Зарифуллин, бала турындагы реакцион ялган буржуаз теория ул. Ул теорияга шансан, аның буенча янәсе бер төрле балалар акыл ягыннан сәләтле, икенче төрлеләр сәләтсезрәк булалар. 36 елның 4 июль карары. Минемчә бик дөрес тәнкыйть итә аны. Нина каршы килмәде. Биткәнче аны тыңлады. Шулай Әлтәфи һәм аның йомышы онытылды. Каһәр суккыры. Зарифуллин хыянәтче буламыни булай булгач. Аның уенча, дөньяда иң каты җәза кулланылырга тиешле җинаят хыянәт. Ярамый бит булай. Әлтәфинең әйткәнен әйтәсе идем мин. Ярый, аңлашылды. Мондый методик, психологик, педагогик сөйләшүләр 3 кич дәвам итте. Әлтәфи карасына катты. Бер-береңә дәшүләр бетте. Зарифуллин исә ике төрле хис арасында калып кешелектән чыкты. Бер яктан Нина белән очрашу сәгатьләрен ул көтеп ала иде. Тормыш бөтенләй күңелләнеп китте хәзер аның өчен. Икенче яктан, шактый ышанычлы дуслар булып йөреп тә дустына хыянәт итү аны бик нык борчый иде. Моның бер очы чыгарга тиеш иде. Һәм ул чыкты да. Иртән ат җиккән арада. Тавыш чыгару өчен күпме кирәк? Сәбәбе генә булсын. Әлтәфинең арба майлап яткан вакыты иде. Күчәр башларының берсе майланмаган икән әле. Тарантас мае салынган савытны Зарифуллин алган да үз арбасын майлый башлаган. Әлтәфи як-ягына каранды, май савыты юк. Ул аның әлбәттә кайда икәнен белә иде.
тегенең алып киткәнен күреп торды. Ләкин эзләде, озак эзләде. Тәртәгә сөртенде, юл өстендә туры килгән дуганы тибеп җибәрде, сүгенгәләде. Һәм шул вакытта кәеф кенә шыңшып арба майлап яткан Зарифуллинны күреп алды. Күзләрен кысып, яңакларына төерләр чыгарды да Зарифуллин янына килеп басты. Тегесе дә бу кыяфәтнең юнеллектән түгел икәнлеген тәмам аңлап, аягүрә үрә басты. Шул рәвешчә берничә секунд кара-каршы басып тордылар. Моны тәртә арасындагы үгездә сизенде ахрысы. Һәр хәлдә җигелгәнчә әле шактый вакыт буласы икән дигән фикер башына килгәндәй, ул тәртә янындагы камытлар ыңгырчак фәләннәрне таптап, ширәм чимшенергә дип лапас буена китеп барды. Әлтәфи юмарланган йодрыгын йомшартты. Кулны пычратасы килми инде. Жәллим мин сине, падлы, диде дә китеп барды. Әлтәфи ул көнне көн буе ачулы йөрде. Тик кичкә табагына ул ачуын чыгарырга, бушатынырга әмәл тапты. Тарихчы Галиев бригадирның атын алып училищега кайтырга чыккан икән. Мунча кереп, киемнәрен алмаштырып, шифртланып киләседер купшы шайтан. Юлда алар Әлтәфи белән кара-каршы очраштылар. Әлтәфи бәрәңге капчыклар өстендә килә иде. Исәнмесез? Галиев абый, диде Әлтәфи бөтенләй олы кешеләр тавышы белән. Исәнме, Халимов? Кая барыш, Галиев абый? Менә училищега кайтып килергә кирәк, сезгә хатлар да алып килермен. Шул вакытта Әлтәфинең күзе Галиевның атына төште. Галиев камытны кире ягы, агачлы ягы белән кирткән иде. Галиев абый, туктагыз әле. Булай җикмиләр атны. Әлтәфи йөк өстеннән төште, Галиевның атын туара башлады. Тегесе каршы килмәде. Арбадан төшеп, тар чалбар балакларын каккалады. 37-нче размерлы ялтырауклы лак ботинкаларын тузанга буяудан курыккан сыман, аяк очына гына басып, ат башына килде. Бригадирның аты чырсыз икән. Камыт салдырып кирткәндә баш бирмичә алҗытты. Әлтәфи шул вакытта үзенең училище студенты, ә янындагы кешенең югары белемле укытучы, үзенең остазы икәнен онытты. Әллә юри кыландымы ул, атның муенын боза язгансың, диде ул Галиевка кинәт кенә сингә күчеп. Ярый әле бәхетеңнән мин чырадым. Харап итәсе икәнсең. Ат белән сөйләшкәндә дә Әлтәфи шулай ирекле тотты үзен. Ат тыпырчынды, башын селкәләде. Тыр димем, аның курчак чудем. Нишләдең инде, бирән булганмы әллә, кепканы тешлисең? Бераздан шактый җилле сүзләр дә ышкына башлады Әлтәфидән. Ул тамам шыгырдан чыкты. Галиев исә әйбер әйтә алмады. Ат каршында гаебе, кешеләр каршында ояты зур иде. Халимов дуңгыз шуны бик яхшы аңлады булса кирәк. Атны җигеп бетергәч, егетләрчә әйтеп тыш арасыннан гына шәртләтеп бер төкерде дә Галиевка кулын ук бирде. Кызлы яр тавыннан төшкәндә түшлеген ныгытырга онытма, смотри, диде. Бу бик чыгымчы ат. Бер алып биреп китсә, иманың ышкырыр бу. Училищега барысы да үзгәреп, дәресләрне сагынып кайттылар. Күрәсең, гыйлем дигән нәрсәнең тәме үтеп керә башлаган. Ипи карточкасы да янга калган. Тамак тук, күңел көр иде. Кайтып 2-3 көн торуга, кыр эшләренең нәтиҗәсе буенча бер кичне училищеның гомуми җыелышы булды. Рәхмәтләр белдерелде, ялкаулар телгә алынды. Ахырдан төрле курс студентларының концерты булды. Буларның күбесе инде тыңланган җырлар, ишетелгән шигырьләр иде. Концерт программасында барлы 2 номерның өр-яңа икәнлеге күзгә ташланды. Булар Нина Комиссарованың авыл сәхнәсендә җырлаган җырын кабатлавы һәм Зарифуллинның рус телендә шигырь сөйләве иде. Соңгысы залда ыгы-зыгы тууга сәбәп булды. Укытучылар пышылдашып сөйләштеләр, завул мыгырдап директор колагына нәрсәдер сөйләде, Галиев тә әсәренде. Зарифуллин фет шигырен сөйли иде. На заре ты ее не буди, на заре она сладко так спит. Утро дышит у ней на груди, ярко пышет на ямках ланит. Директор ризасызланып тамагын кырды. Бары тик рус теле укытучысы гына күзлек пыялаларын туп-туры Зарифуллинның сипкелле борын очына юнәлткән килеш тыныч утыра иде. Зарифуллин исә рус сүзләрен шактый чиста чыгарып, борынын тарта-тарта сибә иде. А вчера у окна в вечеру долго-долго сидела она и следила по тучам игру, что скользя затевала луна. И чем ярче играла луна, и чем громче свистал соловей, все бледней становилась она, сердце билось больней и больней. Ник мондый шигырь сайлап алган Зарифуллин?
Ник сөйли ул моны? Әгәр бу сорауларга җавап бирә алса иде Зарифуллин. Белми ул аны, аңламый. Ләкин колхоздан кайтканнан соң бары тик шушы шигырьне генә сөйли ала ул. Анысы төп-төгәл шулай. Оттого-то на юной груди на ланитах так утро горит. Не будишь ты ее, не буди. На заре она сладко так спит. Концерт беткәндә Зарифуллин үзен бик бәхетле кеше итеп сизә иде. Моның сәбәбен ул белмәде. Шуның өстенә сәхнә артына гомердә булмаганны рус теле укытучысы Хәлил Фәтхиевич керде. Зарифуллинны эзләп тапты да, бөтен студентлар барында аның кулын кысты. Фетны яраткан кешедән бик һәйбәт рус әдәбияты укытучысы чыгачагына мин шикләнмим, диде. Әйе, Фет, Тютчев, Блок бар әле рус поэзиясында, ләкин Фет кыйммәткә төште Зарифуллинга. Зоолог Исмәгыйль абзый иртәгесен директор янына кереп тавыш чыгарган имеш. Без кемнәрне тәрбиялибез дип бәйләнгән имеш. Мәхәббәт турында шигырь сөйләргә аның ни хакы бар? Рус әдәбияты укытучысы нәрсә карый? Зоолог бу уңай белән Нина Комиссарова җырлаган җырында телгә алган. Шуннан китте тавыш, китте тикшеренү. Кемдер бер хәбәр тараткан. Имеш, колхозда вакытта Зарифуллин кичләрен Комиссарованы озаткалаган. Фет шигыре шуның нәтиҗәсе икән. Ашыгыч рәвештә өлкән курсларның җыелышы җыелды. Директор кирпе чәчле, кичкенә башлы, озын төз гәүдәле, коры кеше. Зарифуллинны алга чыгарып бастырды. Бер-бер артлы сораулар бирде. Колхозда вакытта син рус группасындагы Комиссаров белән кич очраштыңмы? Кич клубтан бергә кайттык. Барлыгы ничә тапкыр? Зарифуллин моны күңелдән белә. 3 тапкыр. Нәрсәләр турында сөйләштегез? Зарифуллин монысын да күңелдән белә. Ушинскийның дидактикасы турында, педагогия турында, 4-нче класста географиядан экскурсия уздыру методикасы турында. Директорның кичкенә башы югарыдан торып нәгърә орды. Ялганлама, Зарифуллин. География методикасы турында сөйләшү өчен кичен кызлар белән очрашмыйлар. Зарифуллин бер мәлгә аптырап калды. Башка максат белән очрашу ничек була икән? Бу фикер Гыйзатуллинга да, Әркәшәгә дә аңлашылмады. Директор кызды. Кызлар белән очрашырга ни хакың бар синең, а? Зарифуллин тагы да аптырады. Шуннан да ни хакы бар иде аның Комиссаров белән очрашырга? Әйе, ни хакы бар иде? Әйтик шул ук мәсьәләләрне нигә Гыйзатуллин белән сөйләшмәскә, яки Әркәш белән? Ничек моны уйламагансың? Менә бит баш. Моның өчен мин сине укучылар өчен кагыйдәләрнең пунктына туры китереп, Зарифуллинга тир бәрде. Ул күзләрен йомды, күз алдына Нина килеп басты. Сөйкемле итеп елмайды. Аның артында Хәлил Фәтхиевич күренде. Колакка аның ягымлы тавышы ишетелгән сыман булды. Теләсә кайсы пунктына туры китерегез. Әмма Зарифуллин үкенми хәзер. Әнә ул залга карады. Залда бер генә укытучы да юк иде. Хәйләкәр бу директор. Студентлар башларын түбән игәннәр, күңелсезләр. Менә берәү торып басты. Әлтәфи. Бу батыра инде. Әйдә, батырыгыз. Нәгыйм Кашипович. Әлтәфи ачулы иде. Нәрсә әйтмәкче була бу? Моңарчы директор Нәгыйм Кашиповичка бер кемнең бер нәрсә дә әйтә алганы юк иде. Әлтәфи тотлыкты. Ни? Зарифуллин белән без бер фатирда тордык. Көндәлек эшен 150%-ка үтәп барды. Рус группасындагы Комиссаров белән ул ялгыз кайтмады. Без гел өчәү йөрдек. Зал җиңеләеп китте. Әлтәфи ялганламый иде. Ул һәр кичне күңеле белән урамда, Комиссаров белән Зарифуллин арасында була иде. Сәнгать куллары.
Сәнгатьнең тамак туклыгы яки ачлыгы белән бернинди уртаклыгы юк. Сәнгать мустақил. Ул аш казаны корсак фәлсәфәсеннән югары. Сәнгать ягылмаган бүлмәләрне, шишенмичә яклауларны исәпкә алып вакланмый. Салкын клубларның зәңгәр яшькелт боз каткан тәрәзәләрен, йолдызланып торган стеналарны ул санга суукмый. Аның законнары мустақил. Ул теләсә суукны да, ачлыкны да буйсындыра. Чөнки ул йөрәк эше. Педучилищеның төрле курс студентларынан җыелып оештырылган үзешчән сәнгать түгәрәге үз репертуарына бик күп нәрсә алган иде. Монда спектакльдә, концертта, фокусларда, гимнастик күнегүләрдә, инсценировкаларда бар иде. Әлтәфи сәнгать түгәрәгенең художество җитәкчесе, старостасы, спектакльнең режиссеры, билетлар ясаучы, билет сатылудан җыелган акчаны профсоюз оешмасына тапшыручы, күрше-тирә колхоз клублары белән сөйләшүләр алып баручы һәм афиш язучы. Хәер, аның вазифалары әле сәхнәдә дә бар. Спектакльдә ул баш рольләрне уйнаучы, хорда җырчы, фокуслар күрсәтүче һәм башкалар. Күрше авыл Мәтәскә клубында концерт бара. Клуб тәрәзәләренең күбесе бөтенләй томаланган. Пышкы чүбе тутырганнар да такта сукканнар. Әдәм авызыннан пар чыга, әмма халык олысы, кешесе клубта. Чөнки сугыш вакыты. Халыкның бөтен рухи тормышы клубта. Халык киләчәк җиңү турында шунда иштә, кайгысын, хәсрәтен шунда онытып тора. Педучилищедан килгәннәр дигән зур хәбәр исә халыкны тагы да ныграк дәртләндергән. Йортларының капкаларны бикләп, бөтен авыл клубка тулган иде. Концертның иң шәп номеры Әлтәфи уйлавынча, хор башкара торган борынгы халык җыры «Дүдәк» булачак иде. Репетиция вакытында Әлтәфи моңа яңалык кертте. Җыр менә булай башкарыла. Биек тауның башларында үсеп утыра карт усак. Эй, дүдәк, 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 басмастында дүрт үрдәк, шул басмастында дүрт үрдәк. Кызлар кыйгак, кыйгак, малайлар бак, бак, бак. Әлтәфинең яңалыгы нәкъ шул урында гамәлгә кертелә. Кызлар кычкырамы? Кычкыра. Үрдәкләр бакылдыймы? Анысы да бар. Әмма табигать бөтенлекне ярата. Тарих укытучысы әйтте бит, тереклек, яшәеш бер бөтен система диде. Әйтик, казның атасы да, анасы да бер үк төсле гаңгылдый. Ә үрдәкләр? Менә фантазиягә урын кайда? Яшел башлы үрдәк ата үрдәк буламы? Ул ничек кычкыра? Тарих укытучысы бәлки аны белми дә торгандыр, әмма Әлтәфи яхшы белә. Бакылдый алмый ул ата үрдәк. Аның тавышы беткән. Килгән фәлән күзләгәндә яшел башын кыйгайтып сыңар күз белән генә күккә карый да пышылдый ул. Һәм хорда Әлтәфи ата үрдәк булып кычкырасы итте. Репетиция шулай барды, хәтта сәхнәдә дә шулай барды. Ата үрдәккә хәтле. Әмма үз чираты җиткәч, Әлтәфи бераз гына каушадымы? Әллә алдан ук шулай уйланган идеме? Хордан аерылып алга чыкты да, клуб матчасындагы керосин лампасына таба башын кыйгайтып, сыңар күзен кысты һәм шүгәләп ата үрдәк булды да бетте. Хордагы кызлар икенче тапкырын бак-бакны әйтергә дип тигез ритм белән күкрәкләрен күтәреп сулыш алганнар гына иде. Әлтәфи сәхнә алдында шүгәләгән килеш пак-пак-пак дип рәхәт чикте. Һәм хор шуның белән таралды да бетте. Чөнки Әлтәфинең рәвешен күргән кызлар үзләре дә сизмәстән нәкъ ул булып шүгәләгәннәр һәм эшләрен тотып тыйлыга алмыйча көләләр иде. Секунд үтмәгәндер, бу көлүгә бөтен зал кушылды. Көлү алдагы рәтләрдән башлап артка таба тәгәрәде һәм аның саен көчәйде. Тагын бер секундтан сәхнә зал мондый хәлдә иде. Әлтәфи бераз югалыбрак калган, әмма шат. Кызлар көлүдән йырылган авызларын яба алмыйча, әлеге хәлнең бөтен авыр нәтиҗәләрен күз алдына китергәннәр. Концерт өзелде. Билет бәясе олылардан 15 сум, балалардан 8 сум иде.
Малайлар исә, ачудан йодрыкларын йомарлап, ябык яңакларына хәл кадәренчә мускулык булмаса да, ниндидер кабарынкы эзләр чыгарганнар. Әзал хихылдый, аяк тибә, шикылдый, сызгыра, кыскасы бөтен кеше шат, бәхетле иде. Ничек кирәк алай, хор тәртипкә керде. Әлтәфи дә үз урынына басты. Бу җырны җырлап бетерергә, икенче җырны башлаганчы пәрдәне ябып, кайбер иптәшләр белән конкрет сөйләшеп алырга кирәк иде. Зарифуллин инде пәрдә ябылуга нишләсен ачык белә иде. Ике дә уйламыйча, Әлтәфинең эшенә берне бирергә һәм падлы дип берне ияк астына өстәргә. Ниһаять, Баязитова йөзенә җитди кыяфәт чыгарды. Анысына педагогика психология укытучысы өйрәткән иде. Ул булай дигән иде. Тиешсез урында көләсең килсә, баш бармагыңның тырнагына кара. Ул сиңа берәр кайгыңны исеңә төшерер. Ник дип сораган иде Баязитова. Мин шулай әйткәнгә дип җавап биргән иде зәңгәр күзле укытучы. Әйе, Баязитова баш бармагының тырнагына карады һәм кинәт аның исенә төште. Әле күптән түгел генә Сталинград янында аның әтисе үлде бит. Һәм ул җырның икенче яртысын тыйнак кына башлады. Шул усакка асылыныр Муссолини капкырсак. Булай шомагына барды кебек. Дүдәк-дүдәк тә әйтелде, бак-бакны да кычкырдылар. Һәм әлеге хәтәр мизгелдә ни өчендер барысы да Әлтәфи тагын алга чыгар, тагын башын кыйшайтып кычкырыр дип уйлап алдылар. Әмма Әлтәфи чыкмады. Чөнки хор уртасына кереп баскач, агай-эне аңа инде үзенең мөнәсәбәтен һәм ул мөнәсәбәтнең перспективаларын сиздереп алган иде. Әйе, кызлар уйлап алдылар һәм малайлар чын күңелдән бак-бак-бак дип кычкырганда, бөтенесе дә шүгәләп, эшләрен тотып, тагын көлеп җибәрделәр. Зарифуллин йөгереп чыгып чаршауны тартты. Шакмаклы зәңгәр чаршау нәрсәгәдер эләгеп маташты. Ябылмый калган урынына кемдер килеп тотынды, яптылар. Йодрыклар юмарланды, ләкин Әлтәфинең энә эше кадәр дә гаебе юк иде. Астан кычкырдылар. Япмагыз, җырлагыз, молодцы! Давай! Бөтен зал рәхәтләнеп көлә иде. Ачтылар. Хор өчпочмак булып тезелгән, өчпочмакның иң очында Баязитова басып тора иде. Ул куркынып кына ара-тирә Әлтәфигә күз төшергәләп, икенче җырны башлады. Берлин дигән башкаланы барып күрербез әле. Бу юлы хор аеруча зур дәрт белән күтәреп алды. Дүдәк-дүдәкне дә әйтә башлаганчы, хәтта кемдер бөтен эшен тартып, «Их!» дип кытыртып та җибәрде. Сәхнә бер сулыш белән сулап, кыйгак-кыйгакны ярып салды. Һәм бак-бакны әйтер алдыннан, хорда булган бөтен җырчылар үзләре дә сизмәстән Әлтәфигә таба борылдылар. Әлтәфи исә тораташ булып каткан, концерт өзелсә, бөтен гаип үзендә булачагын ул инде аңлаган иде. Һәм кая ул ата үрдәк булып кычкыру, аның хәле гомумән җырларлык та түгел иде. Әлтәфигә борылдылар, аның таш йөзен, җансыз карашын тойдылар. Һәм нәкъ баягы урында бөгелеп төшеп көлә башладылар. Бу көлү сәйрәк, куркудан көлү иде бугай. Зарифуллин тагын чаршауга барып ябышты. Әмма халык тавыш куптарды. Япма, Никәш, япма, молодцы! Давай, җырлагыз, исключительно шәпшәгә давайгыз! Бөтен зал гөш килә. Барысы да бәхетле көлү белән шаркылдыйлар, сызгыралар, хихылдыйлар, кул чабалар иде. Баязитова куркынган кыяфәт белән җырның соңгы яртысын башлады. Центральный урамында җырлап йөрербез әле. Залдан кемдер ачы тавыш белән ярып, «Эх!» дип сөрән салды. Һәм хорны көтеп тә тормастан, дүдәк-дүдәкне залдагы халык башлады. Хорның инде элеккеге тәртибе югалган иде. Шуңа күрә бак-бакны малайлар, кызлар бер булып кычкырдылар. Һәм нормаль гына бетерәбез дип торганда, инде сәхнәдә көлүш юк иде. Залдан берничә кеше «Пак-пак!» дип ата үрдәк тавышын бирде. Һәм шул мизгелдә зал белән сәхнә арасында аерма бетте. Клубта булган бөтен халык, залдагысы, сәхнәдәгесе, сәхнә артындагысы,
Морҗа өстенә кадәр сырышкан малайлар, алгы рәттә тезләренә бала утырткан хатыннар, колакчын бүрекле ирләр шайкала-шайкала була йөткерә көләләр иде. Концерт беткәндә чаршауның теге ягында гел мактау сүзләре генә ишетелеп торды. Молодцы! 15 тәңкә жәл түгел. Тагын килегез, 20 тәңкә булсын. Бу минутта бөтен кеше шат иде. Әлтәфи самасуттан кутылып калды. Әмма шул көннән соң аңа Яшелбаш дигән кушамат тагылды. Киләчәк буыннар, әгәр бу кушамат Әлтәфи Халимовның нәселенә күчсә, моның сәнгать тарихына бәйле икәнен башларына да кертмәячәк инде. Торма дигән бер дару. Нина Комиссарованың бик нык кыставы аркасында алдагы концертны алар авылында куймакчы булдылар. Рус авылында син дүдәгең белән бер ни эшмәй тара алмыйсың. Программа төзү тагын шул Әлтәфи өстендә иде. Концертка 3 көн кала инде белдерү язылып, андагы 7 орфографик хата рус теле укытучысы тарафыннан төзәтелгәч, бер төнне Әлтәфи үзенең эшлек союзын җыйды. Комиссарованы яздыңмы? Диде Гыйззәтуллин гадәттәгечә, аңа авызын әйтмичә генә. Концертны шуннан башлыйк. Надан син, диде Әлтәфи аңа карамыйча. Авыл малае булып тугансың инде син. Шул авыллыгың белән яшәп, авыллыгыңны кабергә алып китәчәксең. Ә үзен дип Гыйззәтуллин каршы килеп маташкан иде. Әлтәфи аны сәнгать, сәхнә законнары белән төп башына утыртты. Иң шәп җырчыны иң беренче итеп чыгаргач, син наданны кая куям мин? Комиссаровадан соң сине ничек чыгарым мин сәхнәгә? Син шуны да белмисеңмени? Усман Әлмиев концерты дип афиша язалар. Сәгать ярым буе җин вак-төякне җырлаталар, биетәләр дә, Усман абыең иң ахырдан гына килеп чыга. Син шуның да хикмәтләрен белмисеңмени? Гыйззәтуллин әлбәттә моны белмиде. Моны Зарифуллин да белмиде. Һәм ул сүзгә катнашмыйча гына борын өчен тирләтеп программа язарга әзерләнде. Моны Әлтәфи үзе дә белмиде. Усман Әлмиевне аның күргәне дә юк иде. Ул бер вакыт шәһәрдәге туганнарының бу турда сөйләшкәнен үзенең сизгер, җитез колагына эләктереп кенә калган иде. Программа күп телле, күп милләтле, аңлаешлы булырга тиеш, диде Әлтәфи, йөзенә идеология хезмәткәре чырае чыгарып. Әйе, аңлаешлы. Булай әйтәбез. Зарифуллин программа язылып беткәч, борын очындагы тир бөртеген җиң якасы белән сөртеп алды. Программада мондый пунктлар бар иде. Беренче. Төрле милләт киемнәреннән киенеп чыгып җырлау. 6 кеше. Патша заманында вак милләтләргә мөнәсәбәт. Икенче. Татар җыры. Руслар аңларлык булсын. Бу ремаркаларны Әлтәфи үз кулы белән өстәде. Өченче. Марый җыры. Дүртенче. Частушкалар. Бишенче. Яшелчәләр җыры. Моны Зарифуллин кертте. Элекке заманда татар халкы яшелчә үстермәгән. Шул мәсьәләгә аңлатма ясыйбыз, диде. Алтынчы. Инсценировка. Мужичок с ноготок әсәрен сәхнәдә уйнау. Сәхнәгә куючы Халимов. Җиденче. Нина Комиссарова җырлый. Программа иртәгесен Нинага күрсәтелде. Нина кызлар белән сөйләште. Кием юнәтү, грим эзләү кебек рәхәт күңелле мәшәкатьләр башланды. Клуб шыгырам иде. Рус авылында программалы концерт биреп каралы син. Котышкы җаваплы эш бу. Бәрәңге алганда ничек тә ярый иде. Ә бит монысы акчалы концерт. Нина әйтә, безнең авылда татарча белмәгән кеше юк, гомер буе татарлар белән шәбәләнеп, кунакка ирешеп яшәделәр, ди. Катерина дигән бер карчык хәтта татарча яулык бәйләп, татар авылларына ашка да бара, һәм хатирә булып бит сыпырып, татар карчыклары белән бергә дуга да кыла, ди. Гыйззәтуллин юаш кына сорап куйды. Ул карчык килерме соң? Диде. Әлтәфи мәсьәләне вакларга яратмый иде. Шуңа күрә Гыйззәтуллинга нәфрәт белән карап алды. Дәшмәде. Концерт 6-нчы пунктына кадәр әйбәт, төзек барды.
Төрле милләт җырларын халык бик ошатты. Әлтәфи кызыл күлмәк, картуз, күнитек киеп, телен катыландырып, рус булып җырлады. Урыс, урыс, урыс диеп безне мыскыл иттеләр, балалары җыласа да урыс килә диделәр. Ну, әттә инде собака. Ничек чын күңелдән җырлый, рәхәтләнә бит. Патша заманындагы тормыштан һәр милләт вәкиле шулай берәр нәрсә җырлады. Номер шәп барды. Руслар чын күңелдән кул чаптылар. Икенче номер әзерләгәндә артистлар тәмам рольгә кереп беткәннәр иде инде. Ми каушаучан Зарифуллин да сәхнәгә кыю гына чыгып басты. Әлтәфи төзегән программа буенча ул руслар аңларлык татар җырларын җырлады. Акылы ситса күлмәгемнең яқалары шул кавай. Эй, ярың булса бистал кавай, талкавайлар гатавай. Зарифуллин аска халыкка күз ташлады. Һәр кемнең йөзендә эшкерсез елмаю, кызыксыну күрде ул. Булар мәтәскәләргә караганда да ихлас белән тыңлыйлар дип уйлады Зарифуллин һәм кыюрак җырлап китте. Сары, сары, сап сарыла, желтый цветок саплары. Эй! Мин жултаймый, кем жултайсын, килми поклон хотлары. Молодец, Зарифуллин! Бишле сиңа, билләһи бишле! Зарифуллин сәхнә артында кемнәрнеңдер ябык сөякчел кочакларына кирип шумды. Аңа хәзер ике дөнья бер, уртасы камыр иде. Чөнки башкача ялгыз номеры юк иде аның. Марый җыры Гыйзатуллинда иде. Бишара, бәхетеңне бер сыер сөссә, Марый җыр дип җырлаганы тегенең удмурт җыры булып чыккан. Җыр бетүгә залдан берәү күтәрелеп сәхнә артына менде. Шушы авыл мәктәбендә математика укыта икән. Сугыш инвалиды һәм ул чип-чиста удмурт икән. Ул Нинаны бер читкә чакырып, кызу-кызу пышылдады. Үзе бераз калтырана иде. Шаршауга сипкеле яңагын терәп, Зарифуллин аларны тыңлап торды. Нишлисез сез? Нәрсә эшләдегез? Диде удмурт математик. Шулай ярыймыни? Хулиганнар җыры бит ул. Кем өйрәткән аны? Гыйзатуллинга бу турыда әйтеп тормадылар. Һәм ул үз бурычын намус белән үтәдем дип ышанып, эшеннән тыйнак кына рәхәт чигә иде. Частушкалар әйбәт чыкты. Нина авылдашлары арасыннан сары чәчле, ак керфекле, зәп-зәңгәр күзле бер гармунчы егетне концерт башланганчы ук сәхнә артына двухрядкасы белән алып менгән һәм Әлтәфи белән Баязитовга репетиция ясаткан иде. Әлтәфи ак керфек белән тиз дуслашты. Исемен сорамаган кыюк, Ванька дип җилкәсеннән кагып сөйләшә башлады. Зәңгәр күзле егет чыннан да Ваня исемле булып чыкты. Һәм менә Әлтәфи белән Баязитова үз гомерләрендә беренче тапкыр двухрядкага җырлыйлар. Тальянга мәнди анасы да җырлый аны. Әлтәфи бу юлы кызыл күлмәк өстеннән киң каешта булган. Картузын Нина әтисенеке. Купшыландырып, кырын кигән һәм төссез тынык чәчләрен хәл кадәренчә читкә чыгарып, кызыл һәм яшел мунчаладан ясалган бер чәчәк тә кыстырган иде. Ул икедә уйламыйча частушкаларны бик кыю рәвештә бәрде. Маша печку натопила, а плита холодная, накормила лейтенанта, а сама голодная. Ул җырлаганда кулы белән Баязитовга төртеп күрсәтеп җырлады. Кыз Маша икән. Әлтәфинең эш җиңел аның.
русчасы чиста чыга. Ничә әйтсәң дә, элек-электән шәһәрдә туганнары бар. Әлтәфинең аларга инде 2 тапкыр барганы да бар. Шәһәр юлында Әлтәфи характеры белән русча күпме сүз, күпме сөйләшү булмагандыр. Әмма Баязитованың рус грамматикасы белән эш шәптән түгел. Ул шуны сизепме, сүзләрне гадәттәгедән бигрәк ватты. Шәй пию, шәй пию, шәй пию из чайника. Дип ярды ул үзенең чиста, саф тавышы белән. Һәм секундның 1000-нән 1 өлеше тизлегендә нәрсәдер дөрес түгеллеген сизеп, йөрәге кискәләнеп алды. Аннан ул юаш, кызганыч тавыш белән тамамлады. Моя характер такая, я люблю начальника. Әлтәфиянең грамматикасына бик нык ачуы килеп, тезләрен калтыратып басып тора иде. Җырның икенче яртысы ярыйсы гына чыккач, бераз тынычланды. Концерт ярыйсы гына җиңеләеп бетүгә таба бара иде. Бернинди мәшәкатьсез яшелчәләр җырын башкарып чыктылар. Нина брыш, кызыл юбка, кызыл косынка. Баязитова суган, сары юбка, сары яулык. Гыйзатуллин торма. Әлтәфи әйтте. Синең каны качкан, көл сипкән битеңне берничә тәсе дә түгел. Куйган да куйган торма инде син диде. Әлтәфи кишер. Кызыл күлмәк биргән эффектка риза булмыйча, ул бөтен битен дә кып-кызыл итеп буяды. Зарифуллин кыяр партиясын башкарды. Зарифуллиннан кыяр ясавы кыен булмады. Баязитов алып килгән яшел әбиләр күлмәге бар иде. Зарифуллинны шул күлмәк белән төрделәр, ә башаның болай да кыярга охшаган иде. Җыр Әлтәфидән башланды. Ул күзләрен ярым йомып, башын арткарак ташлап, үзенә үзе шиксез зур ышанганлык белән җырлады. Яшелчәләр арасында әһәмиятле кишер, кишер утырткан агайлар зур уңышка ирешер. Әлтәфи җырлаганда р авазларын айыруча яратып, ырылдатып әйтә иде. Бу җыр текстында аның бәхете басты. Ул туйганчы ырылдады. Нина елмаеп, залны яратып җырлады. Яшелчәләр арасында әһәмиятле бурыч, мине яратып үстерсәң, акча алырсың беруч. Шират тормада иде. Торма бераз гына каушап китте һәм ялгышып милләтләр җырындагы Нина куплетларын башлады. Шуаш, шуаш, шуаш дип, безне мыскыл иттеләр. Зал башта аңламый торды. Ул арада Торманың уң кабыргасына дык итеп берәү төртте. Сыны каткан Торма борылып караса, кишер икән. Кишер тешен кысып аңа пышылдады. Патлы изәм мин сине диде. Тормага аң тиз килде, һәм ул текстын алып китте. Яшелчәләр арасында Торма дигән бер дару. Зал хатаны белми калды һәм бу номерга да рәхәтләнеп кул чапты. Ниһаять, инсценировкага да чират җитте. Әлтәфи тәки этләнде, әмма номерны әйтеп торучы Нинадан үзе теләгән шәшләтте. Әсәрне сәхнәләштерүче Әлтәфи Халимов дигәнне әйттерде. Сәхнәләшкән әсәр өчен авылга махсус бер малай алып бардылар. Бу биолог Исмәгыйль Идрисовичның шәһәрдән кунакка кайткан 6 яшьлек оныгы 3 кат бумази ыштан 2-3 кат блуза кигән, күбенгән битле, таза, авыр. Әлтәфи күтәреп карап, эш бутка бетмәс диде. Илдар исемле малай иде. Илдар сәхнә артында утырганда бер үзлексез ашады. Әби саңа төп төгәл 1 кило прәнник биреп җибәргән һәм 750 грамм сыешлы яшел пиялалы шешәгә тутырып сөт тоттырган иде. Ә сөт хәтәр. Моны Әлтәфи дә, Зарифуллин да, Гыйзатуллин да белә иде. Һәм ул хәтәрлек үзен тиз сиздерде. Әлтәфи сәхнәдән «Гляжу, поднимается медленно в гору лошадка, везущая хворосту воз» дип әйтеп кенә бетерде дә, зур канәгатьлек белән сәхнә куйнына карады. Нәкъ шул секундта, минутта түгел, калын тун, тире бияләйләр, яхшы мех бүрек кигән Илдар, аның әтисе яңа бистәдә мехкомбинатта эшли икән, сәхнәгә чыгарга тиеш иде. Һәм аны Гыйзатуллин белән Зарифуллин артыннан төртеп,
парталардан ясалган сәхнәгә менгереп тә маташалар иде инде. Әмма Әлтәфи әйткән 3 пытка тагын 1 кило прәннек һәм 750 грамм сөт өстәлгән Илдарны парта сәхнә өстенә төртеп менгерү шактый авыр эш булып чыкты. Һәм бу эш бераз гына сузылды. Әлтәфи сәхнәдә инде «Здорово, парнище» дип әйтергә җыенып үзенең зур авызын ачкан һәм соры битенә артистларча елмаю чыгарып, сәхнә куенына карап тора иде. Зарифуллин белән Гыйзатуллин парнищеның артыннан этеп, парт өстенә менгерергә соңгы омтылыш ясап яткан мәл иде. Парнище әллә кием калынлыктан, әллә башка сәбәптән тиз генә менеп баса алмыйча матавыкланды һәм һич тә көтмәгәндә, һич тә уйламаганда, бик кинәт кенә кирәксез бер урында сәхнәдә бөтенләй артык булган бер тавыш чыгарды. Бу секундта дөньяда иң бәхетсез кеше Әлтәфи иде. Ул тешләрен шыгырдатты, мыгырдап сүгенде һәм кешеләрне сүкте. Номер өзелү алдында иде. Әмма ул Илдарны түгел. Ә көтелмәгән хәлдән югалып калган мокытларны, Зарифуллин белән Гыйзатуллинны сүкте. Бу ситуациядә югалып калмаган бердән-бер шәхес Илдар иде. Һәм ул үзенә тиешле сүзләрне бер дә каушамыйча, тавышын җиренә җиткереп әйтте. «Ступай себе мимо!» Аннан инсценировка рәтлегенә барды. Нина Комиссарова үз чираты җиткәч, зур кызга әйләнде дә калды. Ул «Не брони меня, родная», «И кто его знает», «Огонек» дигән 3 җыр җырлады. Ак керфекле егет двухрядканың сөяк тимәләрендә бармакларын шудырта-шудырта яратып аңа карап ала иде. Әлтәфи сәхнә артында үзенә урын тапмады. «Больше монда килдем юк!» диде ул режиссер һәм администратор тавышы белән. «Нигә алай дисен? Мәтәскәләргә караганда да халык яратып тынлый бит», диде Гыйзатуллин бер катлылыгы белән. «Надан син! Надан! Авыллык көчле синдә!» Әлтәфи чын йөрәктән дулы иде. Тормышның мәгънәсе егетлектә. Җәй башында имтиханнар бетүгә, хәрби лагерьга китәргә әзерлек башланды. Кызлар авылларына таралып беттеләр, училищеда малайлар гына калды. Гыйзатуллин белән Әркәше лагерь тормышынан бераз шүрлиләр иде. Дисциплина бик каты диләр. Чыдап булырмы? Йөгерү, йөзү, шушу, сикрү буенча нормативлар бик авыр диләр. Хур булмабызмы? Бары тик Әлтәфи генә шат йөрде. Ул әллә каян гына солдат фуражкасы табып киде, ремень буды. Чын солдат булу өчен аңа буй белән тәненә бераз ит кенә кирәк иде. Лагерь Казан тирәсендә булганлыктан, барышлый Казанны да күрергә дип 2 көн запас калдырып чыгып китәргә булдылар. Шәһәргә китәр алдыннан Әлтәфи 2 көн, 2 төн үзенә урын тапмады. Чөнки бөтен училищега бер Әлтәфинең генә шәһәр, трамвай, 4 катлы йорт һәм шәһәр урамында теләсә кем кирип чыгарга рөхсәт ителгән туалет күргәне бар икән. Бер вакыт берәү, икенче вакыт икенче. Әлтәфи шул 2 көн эчендә геройга әйләнде дә куйды. Шәһәр урамында безне ташламассыңмы? Трамвайга кергәч билет алышырсыңмы? Вокзалга ияртеп алып барырсыңмы? Әлтәфи ул көннәрдә бик горур йөрде. Әркәшедә, Зарифуллинда, Гыйзатуллинда Әлтәфинең данына кызыгып, эштән яндылар. Аның вак-төяк йомышларын үтәделәр. Поездан төшүгә Казан педучилищесының тулай торагына барып урнаштылар да, сөрлегә театрга киттеләр. Беренче тапкыр шәһәр күрү, беренче тапкыр театрда булу. Курчак театр Академия театрының сәхнәсендә бер спектакль куя икән. Сәхнә уртасына кара чаршау корып, сарай сыман бер нәрсә салганнар. Шуртан кушуы буенча дигән әсәр куела. Я ул чыгып әйтүче артистның матурлыгы, андагы шәш, андагы каш, андагы мөлаем тавыш, Вәли Гаффаров диде. Шундый хикмәтле кешедә шундый гади исем белән гади фамилия булса да булыр икән. Курчакларның музыкага биюләре, җырлаулары, кулларын күтәреп күз яшьләрен сөртүләре малайларны тамам саташтырды.
Әркәше, Зарифуллин, Гыйзатуллин моны күреп тораташ булып каттылар. Тик Әлтәфи генә дөрләгән күңелләргә салкын су сипте. Артистлар астан кулларын тыгып уйнаталар аларны, диде ул бер дә исе китмичә генә. Бу сүзгә Зарифуллин бик рәнҗеде. Үзе теш арасыннан шыртләтеп төкергән сыман бер хәрәкәт ясады. Ни чыкмаса, синнән чыга инде. Әнә бит үзе җылый, үзе көлә. Артистның бер катнашы да юк монда, дип каршы төште. Гыйзатуллин да бәхәскә керде. Монда бер хикмәт бар, но түлке артист уйнатмый аны, диде. Шәһәрдә йокы тәмле була. Уянып китәсең, рәхимсез асфальтта йөреп кыргаксыган аяк сеңерләре мыж-мыж итеп сыкра балалар. Аның сайын йоклыйсы, ыңгыраша, хөкүмәт мендәрендә авызыңнан силәгәйләр агызып йоклыйсы килә. Әлтәфи әйтә, хөкүмәт мендәрләре карга йоннан эшләнгән була ди. Иртәгә көн буш. Әлтәфи булганда кайгырасы юк. Шаткыда Потёмкин броненосецы дигән фильм буласы. Көн эссе. Асфальт эрерлек эссе иде. Урамга чыгуга барсы да шәһәрнең хөрриятеннән файдаланырга керештеләр. Бу хөррият түбәндәгеләрдән гыйбарәт иде. Моны педпрактикада дәрес план номерлап төзеп устарган, дөнья күргән Әлтәфи түбәндәгечә сурәтләп бирде. Беренче. Теләгән кеше теләгән кинотеатрга китә, керә, карый ала. Бу сиңа авыл җире түгел. Монда көндез дә әллә ничә җирдә тәрәзә каплап кино күрсәтәләр. Икенче. Монда хәтта зоопаркка да барырга мөмкин. Анда дөньяның бөтен зонасыннан хайваннар бар. Ишәк, кыр тавыгы, кара томшыклы акказ, 4 мөгезле сарык һәм Америкада гына яши торган кәҗә. Өченче. Монда теләгәнчә мороженое ашарга мөмкин. Һәм башкалар. Гыйзатуллин, Зарифуллин һәм Әркәше бу планның беренче һәм өченче пунктларын кабул иттеләр. Башка малайлар зоопаркка киткәндә, алар Әлтәфине уртага алып, шаткыга килделәр. Ярым караңгы залга кереп, асты әйләнмәле урындыкларга урнашып, терсәкләрне терәп куюга, һәркем рәхәткә чумды. Җир шары ник әйләнүдән туктап тормый шунда? Менә бит әле планетаның СССР дигән мәхәббәт бер илендә Ташлытау педучилищесының 4 студенты бар. Һәм менә шул 4 студентның үз гомерләрендә инде икенче тапкыр законлы, номерлы урыннары бар. Моннан аларны беркем дә куып чыгара алмас. Беркем дә. Завхоз Исмәгыйль агай да, педагогика укытучысы да, хәтта директор да. Рәхәт бу шәһәр тормышы. Менә кайда үзеңне шәхес итеп сизәргә була. Экранга яктылык көлтәсе төште, тавышлар тынды. Рәхәт булып китте. Мәсәлән, Гыйзатуллинга. Әллә бу сугыш елларында муен нечкәргән, әллә еллар буе белем тигечләп баш авырайган. Ни хикмәттер. Аска төшә дә китә баш, төшә дә китә. Ләкин рәхәт. Дөньяда яшәве гомумән рәхәт. Ничек әле туылган? Әйе. Ничек әле туыл? Һәркемнең үз мәшәкате бу дөньяда. Зарифуллин сеанс башланыр алдыннан 12 порция арзанлы мороженое ашаган иде. Зрәгә генә кино барганда эше бора башлады. Түзде Зарифуллин, түзмәдә түгел. Нишләргә? Торып чыгып китәр идең. Караңгыда ишекне каян табасың? Ишек табып чыксаң да, аннары нишләмәк кирәк? Бу эшне. Зарифуллинның шундый бер вакытта хәтта дәрес үзгәне булды. Урындыкның астына 2 кулы белән чытырдатып ябышкан Зарифуллин күзләрен йомып, язмышын каргап утырды. Бер бәхетең булмаса булмый инде. Нәкъ шушындый хәл педучилищеда зачет дәресе биргәндә булган иде. Анда Зарифуллин эшнең нәрсәдә икәнен аңлап, тиз генә фәлән күнегүне эшләргә бирде дә, методистның гаҗәпләнүенә каршы дәресне ташлап чыгып та китте. Күнегү узын иде. Мәктәп ишек алдыннан ис китмәгәнгә салышып, тынычлап кына кире кергәндә,
Бу тынычлануның вакытлы гына икәнлеге мәгълүм булды. Зарифуллин кире борылды. Шулай класска керә алмыйча, ул ишек алдында мәктәп белән ике арада килеп сарып шактый йөрде. Укытучысыз калган класс нишләр, методист нәрсә әйтер, педпрактиканың зачетын нишләтәсе, бу сораулар аның башына кереп тә карамады. Чөнки авырту бик яман иде. Дөнья кайгысын кайгыртырлык шама юк иде. Зарифуллин ул чакта дәрескә кереп тормады. Авыл ындыр артына чыгып, көлтә шүмәләләре арасыннан гына училищега тайды. Менә хәзер нәкъ тагын шул хәл. Моның нәрсә белән бетәсен ул үзе генә белә. Ул төш күргәндәге кебек, экрандагы хәлләрне баш мие аркылы уздыра. Янында гына әркәше тавышы. Әркәше кайчаннан бирле инде экранда барган хәлләрнең артистлар уйный икәнлегенә төшенә алмыйча утыра. Әлтәфи аны сүгә. Күрмәдеңме? 30-нчы елларда ук чыккан фильм дип язганнар иде. Юк инде, ничек алай булсын? Теге вакытта төшергәннәр моны. Дим, төшергән вакытта ничек безнекеләрне үтереп бетермәделәр икән? Юк дим, надан артистлар уйный моны. Әркәшенең гадәт буенча дулкынланудан бурны тыгыла. Булмаганны шын булса да сөйләмә. Бу тавышлар Зарифуллинның бер колагына керә, икенчесеннән чыга. Аның үз хәле хәл. Аның хәле шундый дәрәҗәдә ки. Моны әйтмәгән көе Әлтәфи сизде. Бәлки күршеләр дә сизгәннәрдер, чөнки бер вакыт урындыклар шыгырдады. Ыгызыгы килеп алдылар. Әлтәфи обстановканы тиз бәяләде. Моннан сеанс бетмичә чыга алмыйсың син, диде ул. Бер генә юл кала. Сеанс бетүгә үк туп-туры кабанга йөгерербез. Син сходу шумарсың. Сеанс биткәндә урындык тавышына сискәнеп Гыйзатуллин уянды. Бишара, ул үзен фронтта дип төш күргән. Һәм урындык тавышын автоматтан ату дип аңлаган да яман кычкырып сикереп торды. Экранда конец дигән сүз тора иде. Аны Әлтәфи өстерәп якты дөньяга алып чыкты. Ялт иткән иссе бер көн икән. Асфальт йомшаган. Әлтәфи артыннан 3 малай снаряд тизлеге белән Софиян урамыннан кабанга ыргылдылар. Шәһәр халкы аны моны сизми калды. Тик сукрыендагы капкара күзле, шуен китегедәй кара тәнле, шандыр, уч төбе хәтлегенә ыштан киеп куйган шәһәр малайлары гына буларга бераз сәерсенеп карап тордылар. Чөнки Зарифуллин суга шалбарын салмыйча гына кирип китте. Әлтәфи исә балакларын бау белән буып куйган озын солдат ыштаныннан кирде. Бик нык кыстагач, әркәшедә яр буендагы өй урыны кадәр урынның тирәнлеген Әлтәфидән үлчәтеп, җайлап кына суга кирде. Үлчәгән вакытта Әлтәфи бераз гына хыянат иткән иде. Ягъни кайбер урыннарда аягы тимәсә дә, менә басып торам дип күз буган иде. Әле дә булса, татлы йокы тәэсиреннән арынып бетмәгән Гыйзатуллин шуның корбаны була язды. Ул яр буеннан йөгереп килеп, баш белән суга ыргылды. Ыргылды һәм бишара үтек урынына төпкә китте. Нибары 15 секунд үткәндер. Гыйзатуллин әле үз аңында иде, аңлый батты. Аска өстерәүче төп авырлык корсакта иде. Ничә еллардан бирле җае килгәндә 7-8 тарелкага хәтле шөмерелгән умаш ашы, сыек кәбестә шулпасыннан киңәйгән, салынган әрсез корсак аны рәхимсез рәвештә кабан төбенә дию пәриенең сарайлары тирәсенә алып китте. Моның шулай булачагын шәһәр малайлары алдан ук интуиция белән сизенгәннәр иде. Шуңа күрә дию сараена җитәргә аз гына калды дигәндә, Гыйзатуллин артыннан гел кабыргадан гына ясалган эшсез ике шәһәр малае тимер ук булып атылдылар. Шандыр бармаклар белән тиресен, шәшен учлап эләктергәндә, Гыйзатуллин инфузориялар, амебалар, хламида монадалар белән мыжгыган кабан суын мул гына йоткан һәм бер үзлексез су кирип торырлык итеп авызын ачып куйган иде. Аны өстерәшергә Әлтәфи дә ярдәмгә килде. Ширемгә чыгарып салгач, Гыйзатуллинның иң беренче эше сеанс алдыннан алып ашаган 12 порция фруктовый мороженыйдан һәм әлеге инфузориялардан арыну булды.
Эш кешерәеп калды. Зәбзәңгәр иреннәрен кыймылдатып, Гыйзатуллин күзен ачты һәм күк йөзендәге кояшка карады. Аннан үзенең нинди хәүфтән исән-имин калуын аңлап булса кирәк, бер тозлы сүз әйтте. Хәер, киләчәктә укытучы буласы кешегә бу сүзне әйтмәгәндә дә ярыйсы буласы икән дә, ярар инде. Теге кара чутыр малайлар барыбер буларның кем икәнен белмиләр бит. Алар өчен буларның барсына да бер исем — сала гыйбатлары. Шулай да юньле малайлар туры килде. Зарифуллинның исә була язып калган бу трагедияга бөтенләй исе китмәде. Бик тә рәхәт иде су эчендә. Әйе, шаткыда утырган момент белән чагыштырып караганда, бу дөньяда шушы минутта иң бәхетле кеше Зарифуллин иде. Әйе, мондый бәхет Уинстон Черчилльдә дә, генерал МакАртурда да була алмый. Бу шәһәр тормышының һәр минуты мәшәкатьле була икән. Яр буенда озак пыштыртаган Әркәшенең уңышсыз юлга чыкканлыгы билгеле булды. Әркәше суга кергәндә үк көлке иде. Ябык тәнендә чак-чак кына эленеп торган 1 метрлы олылар турсиге аркасында ул яр буендагыларның игътибар үзәгендә булды. Элек тә бик тыгыз булмаган резинасы суга кергәч бушады да калды. Яр буендарак кына йөргәнлектән Әркәше суны шактый булганчыкландырды. Һәм бер аягы белән төпне капшый-капшый йөзгән кыяфәт белән алга таба барганда, Әркәше кинәт кенә үзенең тәнендә җиңеллек сизде. Әллә йөзәргә өйрәнүем шушы микән дип уйлап бетә алмады, теге дәү трусикның тәненнән шуып төшеп калганлыгы мәгълүм булды. Шуңа күрә Гыйзатуллинны коткару мәшәкатьләренә ул катнаша алмады. Аның үз кайгысы кайгы иде. Судан ничек чыгарга? Якында гына кызлар чыршу килеп су керә, яр буенда кызнып ятучылар да бар. Нишләргә? Әркәше кабан ләмен изде дә изде. Трусик табылмады. Ниһаять, Әркәшенең башына искиткеч бер кыю фикер килде. Укыган кешенең укыган шул. Ул аяк астындагы ләмнән ташландык бер дәүләгән табып алды. Озак уйлап тормыйча, шуның белән капланды да, кыю гына атлап ярга чыкты. Киемнәр су читеннән нибары 4-5 метр җирдә иде. Шул араны тиз генә узарга кирәк. Ни әйтсәң дә, балачага түгел бит инде син. 1 метр, 2 метр, 3. Тукта, бу халык нәрсәдән көлә? Әркәшедәнме? Кызлар тавышы. Малай, малай, ләгәнеңне кара! Монысы балалар тавышы. Карагыз әле, карагыз теге клоунны! Монысы яшь үсмер кызлар тавышы. Әркәше соңгы метрны узды да һәм ашыгып кына киенде. Киенеп беткәч, йөрәк тә керде. Егетләр шәген әйтеп теге ләгәнне тибеп җибәрде. Җибәрсә, күзе шакмак булды. Ләгәннең төбе юк икән. Вәт баш. Төбе булса, әйбернең кадерле заманында аны кабан төбенә ташлыйлармысың? Ярга чыгып киенгәч кенә Әлтәфиянең колак тишекләренә, чәч араларына бик күп су ефәге уралганлыгын күрде. Шуннан да Әркәшенең иягендә генә дә шактый планктон бар иде. Балыкны сызганып, суга кире кирип чистарынып чыкканда, бәхетсез Әркәше су төбендәге консерва банкасына басты. Әлтәфинең солдат ыштанының бер балагын балтыр тирәсеннән үзәргә туры килде. Шулай да шәһәрдә тормыш җанлы, кызыклы. Менә рәхим ит, бөтен җирдә ял паркы сезне чакыра дип язып куйганнар. Әлтәфи әйтә, монда ди хәтта Иделдә без кузгалгач та трамвайларга язып эләләр ди. На Волге ледоход. Аннан 1-2 көннән соң на Волге полный ледоход. Вәт кешеләр ничек яшиләр. Егетләр 3нче трамвайга утырып, ял паркына киттеләр. Билетлар, сдачаларны санап алу кебек гаять катлаулы эшләрне Әлтәфи бер үзе башкарды. Малайлар тәрәздән карап, әсәренеп бардылар. Әмма Әлтәфинең игътибарын вагон эчендәге бер инструкция җәлеп итте. Шул инструкциядә язылган булмаса, аны ничек уйлап табасың? Мәсәлән,
Анда трамвай ишегенең тоткасын борып алып киткән, тәрәзә рамындагы шөрепләрне борып алган өчен күпме штраф түләсе әйтелгән иде. Бу тоткаларны, бу шөрепләрне борып алып була булай булгач. Шын? Ягъни, менә бу тотка алына. Аны алырга ярамый. Ләкин кесәңдә 25 сум акчаң булсын дигән сүз инде бу. Бер шөреп, 1 сум тора икән. Кирәге чыкса нишләрсең? Инструкция кисәтеп куймаса, моны урласы икән каян белер идең? Рәхәтләнеп кино караган, су кергән, йөзгән Гыйзатуллинның кәефе яхшы иде. Трамвайдан ул туктаганчы ук сикереп төште. Шәһәр инде ул. Монда һәр адымда егетлек күрсәтергә була. Тик ял паркына килеп кергәч кенә егетләрнең бераз кәефе китте. Спорт мәйданчыгы янында. Монда хәрби диңгез училищесы курсантлары волейбол уйныйлар иде. Алар парк карарга килгән җирдән генә узышлый гына шелтәр аркылы туп бәргәләп яталар. Баш киемнәрен генә салганнар. Хода, булардагы шибәрлек. Ул гәүдә, ул битләр, ул яссы каеш белән буп куйган билләр, ул буйлар. Тупны әллә каян гына бармак очына гына кабул итеп алалар, туп җиргә төшүнең нәрсә икәнен дә белми. Бу егетләрдәге тазалык, куәт, сәләт, булар гел мускулдан һәм матурлыктан гына ясалганнар бит. Егетләр моны ерактан торып сизделәр һәм башларын түбән иделәр. Кәеф кырылды. Бу вакытта аларның барсына да үз гәүдәләре ят булып тоелды. Аска салынган буш корсаклар, еллар буе методика психология өйрәнеп, су тутыргандай куәттән бушап калган беләкләр, арасыннан пароход узып йөрерлек камыт аяклар, шул минутта эш пешергыч бер артык нәрсә булып тоелдылар. Менә бит дөньяда ничек китеп яшәсәң булмый. Барсының да кәефләре кырылды. Әлтәфидән башкаларныкы. Әлтәфи мәңгелек оптимист. Курсантларның тубы аутка чыгып еракка тәгәрәп китүе булды. Менә абзагызны карагыз дигәндәй, горур кыяфәт белән Әлтәфи туб артыннан йөгерде. Бер тибәсе килде аның. Волейбол тубы булса да. Һәм 2-3 метр чигенеп, күзләрен тәвәккәллек дәрте белән тутырып, Әлтәфи йымылып килде дә, шнурсыз солдат ботинкасы белән җан көченә тупка типте. Курсантлар гүр килеп бер көлеп алдылар. Чөнки туп урынында калды, волейбол мәйданчыгына Әлтәфинең 43-нче размерлы ботинкасы гына килеп төште. Юк, училище спорт ягын бер дә карамаган. Кыш көне 2 бармак калынлыгындагы имән чаңгыда йөртүдән башка бер дә тән тәрбиясе кайгыртылмаган. Анда да юнле таяк юк. Ярыш вакытларында, мәсәлән, юл буендагы маякларны сындырып, таянгалап киткән вакыт аз булмады. Беркетү кайшлары начар, хөкүмәт чаңгысы чабата башына кирткәнне бөтенләй яратмый. Узган кыш кына, мәсәлән, Әркәшнең кросс вакытында финишка сыңар чаңгысы үзе килде. Финиш Сөзәк тау астында иде. Әркәшнең үзен әле тагын ярты сәгать көттеләр. Салкын җилгә каршы 5 чакрым ара узган Әркәше финишка килгәч, кулларын аяк арасына кысып, бөкрәйп озак елады. Ләкин Әркәше бик тешләк малай. Кай теше өшегәнен тәк әйтмәде. Сугыш вакыты булганлыктан юнлы физрук күрелмәде. Ак чыршы баганаларга беркетелгән бердән-бер какшау турникның да тимере күгәреп бөгелеп төшкән иде. Паркның бер башында чылбырлар белән тарттырылган шыма тимерле турник күргәч, егетләр көч сынап карарга булдылар. Тирә-юньдә кеше кара булмаудан файдаланып, турник астына кереп бастылар. Әлтәфи солнце ясыйм дип мактанып караса да булдыра алмады. Әйтерсең, анабыз җир, киң галифе, авыр солдат ботинкалары белән аны үзенә тартып тора. Ерак җибәрәсе килми иде. Җинагарак буйлы Әркәшне дә өчәүләп күтәреп турникка асып карадылар. Җилдә бераз чайкалап торгач, Әркәше гөрселдәп җиргә коелды. Гыйзатуллин турникның баганасыннан үрмәләп менеп, тимер уртасына күчте. 8 тапкыр ияген тимергә тиерәм дип бәхәсләшеп менсә дә,
аңа әлеге дә баягы үзенең төп байлыгы комачаулады. Аның кыстырып куйган күлмәк итәкләре сурылып чыккан, шалбар кайышы шактый түбән төшкән иде. Буш капчыкка үсеп чыкканда ике аягы белән һаваны шактый җилләтеп торгач, ул да әркәш юлыннан китте. Зарифуллин гына сары төк баскан ияген 2-3 тапкыр аркылы тимергә хәтле күтәрә алды. Егетлек сыйфатлары җитми каһәр. Барысын да беләбез, күп беләбез. Аорта белән плеврны да, сангвиник белән меланхоликны да, ахтунг белән дифтонгны да беләбез. Әнә, Гыйзатуллин белмәгән ни бар бу дөньяда. Училищеда укыш чорында күпме алымнарны үзләштерде малайың. Кешеләр татарча килешләрнең урынын белми азаплана. Ягъни төшем килешеннән соң кайсы килеш? Юнәлеш килеше кайсы урында? Гыйзатуллинга моны белү өчен күз йомып ярты секунд ирен кыймылдату җитә. Чөнки безнең Иван юрганга төрнеп чанага утырды. Шуларның баш хәрефен җыйсаң, татар грамматикасы дәресендә пан булып утырырга була. Ә рус телендә монысы да нәкъ шулай. Тик күз йомырга гына комачау итмәсеннәр. Әлеге дә баягы Иван коткара. Иван родил девчонку, велел тащить пеленку. Мондый метод Гыйзатуллинны физикадан да коткарды. Спектрның ак нурларын өйрәнгәндә югыйсә биткән иде Гыйзатуллин. Стипендиялар очкан иде. Салават күперендәге нурларның рәтен белү шул кадәр әһәмияткә ия дип кем уйлаган? Булсасын, кызыл артыннан яшел булса, барбер түгелмени? Юк, баксаң алай түгел икән. Стипендия алу белән алмау бер булмаган кебек үк аерма бар икән. Шул аерманы төшенгәч, Гыйзатуллин төн йокламыйча җыр иҗат итте. Үз гомерендә беренче тапкыр җыр чыгарды. Ул аны Гайша Баязитовага багышлады. Һәм шул җыр физика дәресендә Сират күперен кишәр өчен корбан ителгән тәвә ролен үтәде. Кызыл кола, сары яшел, зәңгәр күктә Миләүшә, спектрның ак нурларын өйрәндеңме син, Гайша? Нурлар шулай үз урыннарына урнаштылар. Моннан шактый укучы файдаланды. Бу җырга бары тик Әлтәфинең генә исе китмәде. Чөнки ул шәһәрдәге туганнарына баргалап йөргәндә, әллә кайчан ук инде нурларның рус телендә ничек урнашуларын ятлап алып кайткан икән. Каждый охотник желает знать, где сидит фазан. Ягъни красный, оранжевый, желтый, зеленый, голубой, синий, фиолетовый. Менә белем алуда нинди хикмәтләр бар. Бу шпаргалка түгел. Гыйзатуллин шпаргалканы гомеренә яратмады. Дөресрәге ул аны файдалана белмәде. Бер тапкыр имтихан билеты алгач, ул үзенә эләккән сорауларны язып, кәгазен самолет итеп ясады да, укытучы читкә борылган арада артка очырды. Аэродинамиканың нинди законнарына нигезләнептер, теге самолет Гыйзатуллинның 3 соравын тиегән көе кыйыклап очып барды да, кирегә борылып педагогика укытучысының зәңгәр күзлегенә килеп бәрелде. Шул көннән башлап Гыйзатуллинның йөрәге әллә нишләде. Кыңгыр эшкә тотынса, йөрәге тибә дә, тамак төбе кибә. Ул момент исенә төшсә, Гыйзатуллин гомумән фани дөньяны оныта. Кызара, күзен дым баса, колагы ишетмәс була, чөнки бик күп җафа күрде ул самолет аркасында. Училище белән саубуллаша язды. Бик кыен булды. Парктан кайтканда шуларны уйлап кайткан иде Гыйзатуллин. Ләкин кайсыр тукталышта әлтәфиләр төшкән икән. Гыйзатуллин бер мәлгә каушап калды. Ләкин берәүдән дә сорарга кыюлыгы җитмәде. Вак акча күп иде, вокзал булгач барыбер дип, ул 1-2 мәртәбә Вахитов станциясына әйләнде. Ләкин теге кичәге мәһабәт бина, бик эскәмияле заллар, чылбырлы тимер капкалар бер дә күренмәгәч кайгыга төште. Трамвай килә торды, китә торды. Гыйзатуллин трамвайдан автобуска күчә-күчә кондукторларның тавышына игътибар сала-сала йөри торгач, аэровокзал дигән җирне дә елга вокзалында күрде. Көн шактый кичкә авышкач кына, ул очраклы рәвештә 4-нче трамвайга утырып,
бөтен кеше дә төшеп беткәнче барды. Төште һәм тукталышта Әлтәфине күреп елап җибәрә язды. Әлтәфи егетләрчә папирос кабзып тротуарда тора иде. Безобразие, диде ул тәмәкесен кызу-кызу суырып. Син нәрсә, Казан урамында да йөри белмисеңме әллә? Юдина ягына бара торган поездга кереп бер читкә кысылып утыргач, Гыйззәтуллинның күңеле шулай да канәгатьләнүдән рәхәт чикте. Поезд кузгалгач, ул хәтта борын эченнән генә бер җыр да җырлады. Борын эченнән генә җырлауның сәбәбе бар. Менә училищега килгәннән бирле аны Әлтәфи мыскыл итә. Синең көеңә татар җырының сүзе җитми ди. Гыйззәтуллин моны үзе дә сизә. Чыннан да, аңа күп җырларга өстәмә рәвештә клиннар кертергә туры килә. Ләкин ул моны көй белмәвеннән дип түгел, артык моңлы бала булуыннан дип белә. Әлтәфи әйтә, көй белү кешегә табигать тарафыннан я бирелгән, я бирелмәгән була ди. Бер вакыт Гыйззәтуллин белән училищеның атына кырдан бәрәңге алып кайтканда, Әлтәфи аның җырын тыңлаган һәм язып алган. Бишара көй озынлыгы шул дәрәҗәдә икән ки, сүз өсти Гыйззәтуллин җафачыга ыңгыраша башлый икән. Әлтәфи ишеткән җыр бик гади генә җырланасы икән. Зөлхәбирә көлтә бирә арбадан кибәннәргә, башың имә, серең бирмә үзеңнән түбәннәргә. Әмма дә инде шушы җыйнак җыр Гыйззәтуллинның авызыннан чыкканда, ни кибәннең, ни Зөлхәбирәнең әле танагы калмый икән имеш. Зөлхәбирә көлтәләрне бирә, арбалардан кибәннәрнең башларына гынна. Син башларыңда имә, әй, син серләреңне дә бер дә генә дәй, бирмә үзеңнән түбән җыеп юк барларга гынай. Әлтәфи арттырырга ярата яратуын, ләкин бу очракта дөрес булырга да мөмкин. Ә бу юлы Гыйззәтуллин бер нинди өстәмәсез дөрес җырлады. Казан каласы таш кала, күп калага баш кала, атадин бала яшь кала, бик күп эшләр башкара. Хәрби лагерь малайлардан бөтенләй икенче кеше ясады. 2 ай эчендә элеккеге итне ташладылар, яңа солдат мускул үсеп чыкты. Йөзәргә, шушырга, сикергә өйрәттеләр. Элек колхоз басуында алган физик көч яңадан әйләнеп тәнгә кайтты. Ләкин бу инде алама тәртипсез көч түгел. Бәлки системага салынган, хәрби спорт законнары белән дисциплинага кертелгән яшьлек куәте иде. Училищега килгән чук, башта хәрби лагерьда 1-2 ай тотып алган булсалар, күпме гомер үзеңне егет булып сизмәгән көе әрәм узган бит. Сугыш бетте. Сугыш бетте. Без инде сугыштан соңгы тыныч елда укыйбыз. Инде коммерческий бәя белән әллә ничә тапкыр ипи сатып алдык. Рус теле укытучысы инде өр-яңа яшькелт материалдан китель тектерде. Җилкәләре киң кешегә никадәр килешә икән ул китель. Нәкъ маршал инде. Аның тавышы тагы да көрәйде. Без инде Гогольны, Пушкинны, Лермонтовны, Толстойны, Некрасовны өйрәндек. Безнең миләрдә хәзер сырларның исәбе-хисабы юк. Хәзер төнлә йоклар алдыннан Зарифуллин белән Әлтәфи Лермонтовның романтизмы турында бәхәс алып баралар. Гыйззәтуллин инде йоклаганда Некрасов белән саташа, ул «Кому на Руси жить хорошо» әсәре буенча 5 алды. Әлтәфи хәзер рус теле укытучысы белән коридорда авыл хәлләре турында сөйләшеп тора һәм саф рус телендә сөйләргә тырыша. Мәскәү татары елмая, дәресләрдә безгә хәзер катлаулы сораулар бирә. Без инде училищеның Ташлытаудагы элеккеге йортын карап кайттык. Яз көне иде. Училищеның мәһәбәт бинасы янында кояшка чыгып баскан ак чырайлы, күзлекле озын торыклы кешеләр барысы да газет укыйлар. Буларны Сталинград сугышында әсирлеккә төшкән фашистлар диләр иде. Барысы да бер төсле озын ботлылар, безгә күтәрелеп карамадылар, укыйлар да укыйлар. Тере фашистларны күрү безгә бик нык тәэсир итте. Йөрәкләр кызу-кызу типте, тамаклар чатнады, беребез дә бер авыз сүз сөйләшмәдек.
Тегеләр берни булмагандай укыйлар да укыйлар. Без үзебезне 4 ел буенча ачлыкта, салкында тилмертүчеләрне күрдек. Ул көнне кич гомуми торакта сүз шулар турында гына булды. Алар нәрсә уйлап яшиләр икән? Безнең җиргә корал күтәреп килгәннәрне үкенәләрме икән? Бәлки аларның барысы да гаепле дә түгелдер. Нигә алар безгә күтәрелеп карамадылар икән? Берничә атнадан без үзебезнең төп йортка әйләнеп кайттык. Ташлытау станциясыннан әсирләрне төягән соңгы эшелон чыгып китте. Аларны Германиягә, өйләренә озаттылар дип сөйләделәр. Әсирләр яшәгән киң якты бүлмәләрдә бер атнадан соң дәресләр башланды. Ул көннәрдә без Фадеев иҗатын өйрәнә идек. Рус теле укытучысы акрынлап безне Левинсон, Бакланов, Метелицага гашыйк итте. Ничек иреште ул моңа, беребез дә сизми калдык. Безнең өчен ул көннәрдә дөньяда Левинсон отряды гына бар иде. Левинсон отрядының тармар китерелүе безнең йөрәкләрне тетрәтте. Хәзер инде укытучы да теге урынын укыгыз, моны укыгыз дип әйтми, ул безнең хисләргә юнәлеш кенә биреп тора. Ул безнең кебек күп инструментлы оркестр белән оста дирижердай җитәкчелек итә. Безгә сөйләтә, сораулар бирә. Күп вакыт түзә алмыйча, туктагыз, ребятки, бу урынын үзем укымыйча булдыра алмыйм ди. Менә тыңлап торыгыз. Рус теле никадәр бай, никадәр сыгылмалы ул. Һәм ул безне Ирак көнчыгыш урманнарында йөртеп, әллә нинди уйсулыкларга алып чыга. Дулкынланудан аның тавышы калтырый. Калын тавыш яңгырап-яңгырап өзелгәләп ала. Лес распахнулся перед ними совсем неожиданно. Простором высокого голубого неба, ярко-рыжего поля, облитого солнцем и скошенного, стлавшегося на две стороны, куда хватал глаз. На той стороне у вербника, сквозь который синела полноводная речица, красуясь золотистыми шапками жирных стогов и скирт, виднелся ток. Там шла своя веселая, звучная, хлопотливая жизнь. Как маленькие пестрые букашки копошились люди. Летали снопы, сухо и четко стучала машина. Из куржавого облака блеской половой пыли вырывались возбужденные голоса. Сыпался мелкий бисер тонкого девичьего хохота. Укытучы бу җөмләне чигреп тагын бер кат укый. Игътибар итегез. Фадеев кына шулай яза ала ди. Ул үзе кулына китап тоткан, ләкин без инде сизеп торабыз, ул бу үзекне күңелдән укый. Аның безнең алда артист буласы килми, китап тотуы бары тик үзенең хисләрен, тавышын йөгәнләп тору өчен генә кирәк. Без сизеп торабыз, ул безгә инде бик күп әсәрләрне соклана-соклана, моны Пушкин гына яза ала, моны Толстой гына шулай әйтә ала дип укыды. Бу үзекне дә ул һич шиксез безгә ятларга бирәчәк. Икенче дәрестә күзлеген кулында әйләндерә-әйләндерә безне тыңлаячак. Яхшы сөйләүчеләр булса, рәхәтләнүеннән во дип торачак. Әгәр берәрсе бер сүзнең басымын гына күчереп куйса да, битен җыерып, аны туктатачак һәм тәмен бетердең диячәк. Хәзергә ул Фадеевка соклана-соклана үзе укый. За рекой, подпирая небо, врастая отрогами в желтокудрые забоки, синели хребты, и через их острые гребни лилась в долину прозрачная пена белорозовых облаков, соленых от моря, пузырчатых и кипучих, как парное молоко. Күрәсезме ничек? Моны Фадеев кына яза ала. Тәрәзәдән түбәнгә күз ташласаң, Ташлытау болыны җәелеп ята. Ак төтеннәр бөркеп, Казан ягыннан поезд килә. Бу дәрес бетүгә, Әлтәфи әнә шунда станциягә йөгерәчәк. Төшке ашка биргән треска кисәген ул Мәскәү-Свердловск поезды пассажирларына 10 сумга сатачак. Шуңа күрә сирәк-мирәк кенә ул станция ягына карап ала. Яз килә. 1946 елның язы килә. Җир үзенең ярлылыгына уялгандай, ач тамакларга өмет биреп яшелгә төренә. Күңелләргә җылылык өсти. Тукта. Кемгә авыррак булды икән? Левинсонгамы?
Безгәме? Левинсонның идеаллары бүйек булган. Менә аның отряды тармар килгән. Ул шушы яшел уҗымлы җирдә гаделлек булсын өчен көрәшкән. Шул юлда аның иң ышанычлы көрәштәшләре һәлак булган. Нинди фаҗигале үлем белән метелица, безнең бөтен классыбыз белән гашыйк булган метелица үлгән. Ә бездә ни бары тамак кайгысы. Оят түгелме? Укытучы кинәт кенә туктап калды. Бу сирәк була торган хәл. Әйтерсең, көйле инструментның бер кылы өзелде. Шулай да бер секундтан мәхәббәт гәүдәсен турайтып, күзлек пиалаларын ялтырата-ялтырата ул укуын дәвам итте. Левинсон обвел молчаливым влажным еще взглядом это просторное небо и землю, сулившую хлеб и отдых. Этих далеких людей на таку, которых он должен будет сделать вскоре такими же своими, близкими людьми, какими были те 18, что молча ехали следом. И перестал плакать. Нужно было жить и исполнять свои обязанности. Укытучы шап итеп китабын япты да тәрәзә буена барып басты. Безгә ул яны белән тора иде. Класста кабер тынлыгы урнашты. Нәрсә булды? Без бер-беребезгә карамадык, шулай 2-3 минут дәшмичә утырдык. Укытучы кузгалды, шалбар кесәсеннән 4-кә бүкләнгән кулъяулыгын чыгарды, күзләрен сөртте. Моны ул яны белән торып эшләде. Аннан безгә борылды да, күзлеген кулында әйләндергәләп, «Картаям, ребятки. Күңел нечкәрә бара», дип, кыңгырау шылтыраганчы ук чыгып китте. Тармар әсәрен без атна буе үзлегебездән укый шаштык. Левинсон елаудан туктаган урында безнең күңелләр елады. Күңелләр ташыды да ташыды. Ә Хәлил Фәтхиевич бераздан шул әсәр буенча сочинение яздырды. Ташлытау урамнарында өйрәмә болыты. Урамнарда инде балчык ярыла, тузан чыга. Җәй килде. Корылык, кыйммәтчелек белән җәй килде. Әлтәфи балык сатып, барлыгы 680 сум акча җыйды. Аның агач сандыгында хәзер 1000 дәнәсен бергә төргән волна дигән папирос ята. Әлтәфи хәзер географларның иң якын дусты булып китте. Базарларда аракы күренә башлады, йомырка, пешкән бәрәңге сатучы шибәр егетләр астан гына алып стакан белән аракыда салдыралар. Магазинда орден, медаль, колодкалар өчен ленталар сатыла. Илләт ягыннан килгән марый хатыннары орден ленталарын 3-4 метр алалар. Әлтәфи әйтүенә караганда, аны күлмәк итәгенә тегәләр икән. Безгә дә әллә нинди исәпләр керә башлады. 17 яшь тулды бит, шайтан алгыры. Стипендия алган көннәрнең берсендә Зарифуллин белән без дә магазин янындагы бер ларёкка тукталдык. Нәрсәдер эшлисе килә. Сугыш биткәнгә инде күпме вакыт үтте. Укый башлаганга ничә ел? 18гә чыгып барабыз. Нәрсәдер эшләргә хакыбыз юк мәллә безнең? Безме колхозда эшләмәгән? Безме фронтны ипи белән тәэмин итмәгән? Безме иң авыр елларда ачлыктан сыкранмыйча фәннәр өйрәнеп ятмаган? Буфетта эшли торган яһүд хатыны безгә кырлы кичкенә стаканнарга салып кызыл аракы бирде. Эчтек. 100 граммы 8 сум 90 тиен диде. Бер унлык, тагын 2-3 сумлык, тагын 1 сум 80 тиен акча бирдек.
Күңелне күтәрәсебез килде, ләкин бер ни дә тәэсир итмәде. Тукта, нинди 100 грамм? Каты әйберләр үлчәве бит ул. Сыек әйберне алай гер белән үлчиләрмени? Безнең авылда майны гына шулай гөрәнкәләп үлчиләр иде. 100 грамм. Бу сугыш әллә нәрсәләр китереп чыгарды. Сыек әйберне кайсы җүләре шулай гер белән үлчи инде? Кайттык, Әлтәфидән парын 1 сумга волна алып тартып карадык. Иртәгесен рус әдәбияты дәресендә безне гомердә булмаган хәл көтә иде. Бу инде безнең кичәге азыныбызга күрәдер. Хәлил Фәтхиевичнең башы аска иелгән, чәчләре таралмаган, кәефсез генә өстәл янына узды. Безгә карамыйча гына урындыкка утырды, журнал ачты. Без тын калдык. Ул ручкасын алды, журнал битенә нәрсәдер язды. Үзе тынык кына тавыш белән: «Так, ребятки», дип дәрес буена сөйләнеп утырды. Безгә күтәрелеп карамаган көенчә бер сүз әйтмичә чыгып китте. Икенче көнне шул ук хәл кабатланды. Без укытучыбызга нәрсә булганын белә алмыйча гаҗизләндек. Географларга волна сатарга кергән Әлтәфи куркыныч хәбәр ишетеп чыккач, без тынсыз калдык. Исмәгыйль абзый аның өстеннән каядыр ниндидер эләк язып җибәргән икән. Менә 2-3 көн инде Хәлил Фәтхиевичне бер кеше директор бүлмәсенә алып керә дә нәрсәдер сораша икән. Имеш ул бөтенләй дә Мәскәү татары түгел, ә Бәләбәй башкорты икән. Тагын әллә ниләр бар икән. Әнә шуларның барысы турында завхоз Исмәгыйль шартлатып җавап биреп тора ди. Рус теле укытучысының укучылар алдындагы авторитетыннан ул күптән көнләшеп йөргән икән. Ул төнне тулайтрак шөпшә оястай гыш килде. Малайлар бүлмәсендә төне буена беркем керфек какмады. Гыйзатуллин таң атканда Әлтәфидән 50 тиенгә бер волна сатып алып тартты. Чыгарылыш имтиханнары җитеп килә иде. Иртәгесен беркем бернәрсә укымаган көе училищега җыелдык. Кыңгырау шылтырады. Беренче дәрес рус әдәбияты булырга тиеш иде. Берәү дә класска кермәде. Барыбыз да ишек төбенә җыелып укытучылар бүлмәсен күзәтә башладык. Безгә элеккеге хәлебезгә кайту өчен тик бер генә нәрсә кирәк иде. Менә хәзер укытучылар бүлмәсенең ишегеннән Хәлил Фәтхиевич күренсен, аның күзлек пыялалары ялтырап алсын иде. Аннан без дәррәү класска керер идек. Ул класска күз ташлап, үзенең зур тарагы белән озын чәчләрен сибелдереп, янга тарап куйсын иде. Аннан без күңелдән ятлаган өзекне сөйли башласак иде. Чуден Днепр при тихой погоде, когда вольно и плавно мчит сквозь леса и горы воды свои. Безгә рус әдәбияты урынына география керде. Рус телен шәһәрдән килгән бер ят кеше укыта башлады. Хәлил Фәтхиевич кая китте? Безнең күңелләрне шул борчый иде. Училищедан күңел сүрелде, җитмәсә элеккеге директорны эшеннән алып, яңаны китерделәр. Монысы беренче көннән үк яңа тәртип кертте. Малайларга галстуксыз училищеда күренмәскә. Военторгка чиратка тезелдек. Нинди бөрчекле, нинди чәчәкле галстук булса, берсе дә калмады. Аякка чабата киеп, галстук тагып училищега килдек. Беренче дәрес алдына линейкага тезделәр. Иң шәп галстук Әлтәфидә иде. Аның галстугына зәңгәрле кызыллы чәчәкләр төшерелгән. Әлтәфинең аягында 43-нче размерлы эш ботинкалары, солдат шалбарының төбе тез астына салынган. Ул горур кыяфәт белән линейкада басып тора. Ничә әйтсәң дә, 2 чатнадан ул башлангыч мәктәп укытучысы дигән исем алачак. Яңа директорның бүгенге көн өчен яңа фәрманын тыңладык. Бүген укулар булмый, бөтен кеше комиссия узарга тиеш. Агызыгы килдек. Докторлар 2 көн буе безнең арык күкрәкләребезне тыңлады. Каткан тез башларыбызга сугып карады. Ничә елдан бирле тиешенчә файдаланмаган тешләребезне тикшерде. Ярославналар, Онегиннар, Левинсоннар онытылды. Шуның өстенә 3 көннән соң җан тетрәткеч приказ укылды.
Классташыбыз Гадиләне комиссия вакытында ачылган бер гөнаһысы өчен училищедан чыгардылар. Гыйззәтуллинның үпкәсе авыру дип табылган һәм аңа тулай торактан чыгарга әмер бирелде. Коры кырыс җәй башланды. Аяк астында үләннәр көйде. Ташлытау урамнарында йөрмә болыты йөрде. Җир ярылды. Бу 46-нчы елның эссе июле иде. Абый кайтты. Дошман тылын, каты бәрелешләр, контузиялар, госпитальләрне башыннан кичереп, Зарифуллинның абыйсы кайтты. Ул әле сугыш беткәч тә Германиядә бераз хезмәт итте. Укытучылык дипломын алып кайткан Зарифуллин ялгыз башына аш пешерергә дип чирәм баскан ишек алдында коры ботаклар чабып ята иде. Бер күгәне төшкән җил капканы шыгырдатып шудырып, чемодан тоткан солдат килеп керде. Зарифуллинның йөрәге аска таба төшеп китте. Күзен элпә каплады. Капкадан кергән мәһабәт солдат аның абыйсы иде. Ләкин Зарифуллин үзен тиз кулга алды. Балтаны егетләрчә генә бүкән башына селтәп җибәрде. Кулдан ычкынган балта очып борыны белән бүкәнгә кадалды. Бу осталык, егетлекнең бер билгесе. Моны бары тик балта осталары гына булдыра ала. Аннан кепкасын баш артына шудырды да, көрәк кадәр сирәк алгы тешләре арасыннан шырт итеп бер читкә төкерде. Егетләрчә генә әйтеп абыйсына кул бирмәкче иде, булдыра алмады. Башы әйләнеп китте дә, үзе дә сизмәстән солдатның кочагына атылды. Солдатның яссы каеш булган биленнән, катынлык кабыргалар белән кыршауланган таза аркасыннан кулларын шудыра-шудыра кочаклап елап җибәрде. Үзе елады, үзе эчтән генә гарьләнде. Менә җибегәнлек, менә малайлык, дип үзен үзе сүкте. Берничә секундтан абыйсының каты кочагыннан арынып, ул кесәсеннән кирләнгән кулъяулык чыгарды. Нина бүләге. Күтәрелеп караса, абыйсының да күзләре яшьле иде. Шулай да сөйләшү егетләрчә барды. Я, ничек энекәш? Укулар беттеме? Бетте, абый. Диплом кесәдә. Молодец, энем. Бәрәңгене ничек утырттың? Күршеләрнең өй астына салдым кышка, бүлгәләп. Аннан училищедан иптәш малайлар белән җыелышып кайттык та китмәнләдек. Җыелышып кайтып утыртып та киттек. Өй бик беткәндер. Солдат фуражкасын салып, өйнең кыйшаган тәрәзәләренә авышкан чыланына күз ташлады. Берәр ел торырлык әле. Аннан сипләмичә булмас. Әтине итеп куйдым дигән. Солдат авыл читендәге зиратка таба борылып карады, авыр сулады. Илттем, абый. Соңгы төннәрдә гел сине күреп саташты. Синең белән бергә стройда марш атлап җырлап йөрде, саташып. Солдат та кулъяулыгын чыгарды. Кабере билгелеме? Иңмәгәнме? Әни белән бергә. Кабер казучылар килгәнче, башта карны казып, әни каберен ачтым. Бик суык көн иде. Кешеләрнең битләре, колаклары ишеде. Менә чардуган куярга кирәк инде. Ашарыңа бармысың? 15 августка кадәр ипи карточкасы, 2 айлык стипендия бирделәр. Бәрәңге күп бит, яшәргә була. Абыйсы елмайды. Күпме түлиләрсең стипендия? Айына 224 сум.
448 тәңке акчам бар. Кибеттә ниләр барсың? Бар инде. Гөл чүлмәкләре, янавыш, балта сабы, сыйык сабын, күсе тәбеләре, бочкалы аракы, су кушып саталар. Ага, кибетегез бай икән. Өйгә керәбездер бит. Зарифуллин абыйсының чемоданын алды. Солдат идәннәрне шыгырдатып, өйне ишекле-түрле әйләнеп чыкты. Зарифуллин казан астына ут җибәрде, самавыр куйды. Солдат тәмәкесен кабызды да түрсәкегә утырды. Дәшмичә озак кына утырды. Авыр сулады. Янем, тормышның кай җиреннән башлыйбыз? Син чемоданны ач әле. Анда кайбер нәрсәләр бар. Син өйләнәсеңме, минме? Зарифуллин көлеп куйды. Ничектер хәтеренә Нина килеп төште. Дәшмичә генә уздырып чемоданны тартты. Зур чемоданнан кәгазьгә төргән әйберләр чыкты. Абыйсы ишекле түрле йөренеп торды. Размеры ярармы? Мин сиңа бер костюм алып кайттым. Син болай үскәндер дип шорт туйлаганмы? Ничә инде сиңа? 17ме? Хәер, 17дә мин ут эчендә идем. Аннан бер пар полуботинка, английский, 2 мөшме күлмәк. Тик аларны кигәнче мунчага кереп, колак тишекләрне юып чык. Әнә колак тишегеңә шалкан чәчәрлек булган. Мунча эшкә яраклымы? Сүтеп якмадыңмы әле? Яраклысын яраклы да, диде каушаган Зарифуллин чын кара бастон костюмы тоткан килеш. Аның мие саташты. Хуш исле өр-яңа костюм. Төшеңә дә кермәслек һәм ниндидер иске кара мунча. Тукта, абыйсы нәрсә диде? Мунча керергә дидеме? Яраклы. Тик абый, утын ягы бик авыр бездә. Ничек авыр? Урман элеккеге урындадыр бит. Эй, абый. Авылда ирләр беткәч, урманның законы үзгәрде аның. Агачлар үзгәрмәгәндер бит. Юкта өстерилекләр бик азындылар. Ну, алары ерунда. Уртала ярып пешергән бәрәңгене солдат ипие белән сугып куйдылар. Солдат чемоданыннан такта чәй дә чыкты. Целлофан пакетына немецчә язылган. 1933 ел, Штутгарт диелгән. Ике туган чәй янында озак сөйләштеләр. Зарифуллин үз авылларына эшкә билгеләнгәнен, август уртасында мәктәптә эшли башлаячагын сөйләде. Абыйсы военкоматка учетка кереп кайткач кына кайда урнашу мәсьәләсен хәл итәргә тиешлеген әйтте. Хәзергә конкрет планы юк иде. Зарифуллин актык утын белән мунча ягып җибәрде. Абыйсы зиратка китте. Утын. Соңгы вакытта ашаудан бигрәк шунысы каһәрли башлады. Дөрес, әтисе үлгәннән соң Зарифуллинга җәй өчен генә кирәк була иде ул. Ләкин кирәк. Кешеләр тегелә әйтә, болай әйтә, әмәлен таба, бер дә булмаса урлыйлар. Уфаллы арбасы Зарифуллинда да бар барын, әмма соңгы елларда утын урлый алмый ул. Чөнки әтисе үлгән елны Зарифуллин комсомолга керде. Күкрәгендә значок, ул кергәндә ким иде, хәзер ВЛКСМ. Дәүләт урманыннан утын урлый алмый ул. Яшәргә кирәк. Авылның бөтен тормышы урман белән. Утын пешән шуннан, җиләк карлыган шуннан. Җыясың, станциягә алып барып стаканлап сатасың, акча була. Чабата ясарга юкә шуннан, вак-төяк малга юкә миллеге урманнан. Үзеңә мунча миллеген июньдә үк җыеп куясың, анысы да урманнан. Көз көне имән чикләвегә миләш, коелган яфрак, барысы да хайваннарга. Дәүләткә тапшырып акча эшлим дисәң дә, урманнан җыясы. Чыршы кайрысы, тал кабыгы, зирек кабыгы, нарат күркәсе. Госпитальләр өчен кипкән җиләк, кипкән шомыр. Промышленность өчен кара зелпе тамыры, имеш каучук ясыйлар. Каучуктан резина. Бер танкка имеш 1000 кило резина кирәк.
Урманда тагын әллә ниләр бар. Промкомбинатлар өчен кайын себеркесе, әнә шуларның барысына да бер кеше хуҗа. Зарифуллиннар авылынданы өстерилек дип йөртәләр. Бу урманчы дигән сүз. Күрәсең, мылтык белән йөргәнгәдер. Ләкин сугыш вакытында өстерилек булып кемнәр генә эшләмәде. Бер карт бар иде. Урманчы итеп шуны куйдылар. Әдәм рәтле ирне сугыш вакытында каян табасың? Карт надан, утын күләмен кушып алып исәпли алмый. Картның иң каныккан кешеләре үз авылы халкы булды. Хатын-кызның, бала-чагының балтасын, чалгысын алып калды. Кырган ботак төяп кайтучы очраса да, балта төйтәсе белән сугып, Уфалланың тәгәрмәчен ватты. Халык урманнан коры ботак алып кайтарга курка башлады. Ләкин дәүләт урманының коры сарысында халыктан саклаган карт үзе һәм башка чыккан улының ишегалларында бер ел эчендә 2 йорт бурасы утыртты. Булар гәрәбә кебек нарат бүрәнәләр иде. Бала-чаганың кул арбасы белән тартып алып кайткан ботакларын карт үз ишегалдына бушаттыра ук башлады. Нишлисең, авылда юньле рәтле ирләр юк, бушаттыра, ә үзе кичен яшел чирәмле ишегалдында шау итеп намаз укый. Күрәсең, җмахка керү турында хыяллана. Зарифуллин да изге картның ишегалдына бер-ике йөкне шулай аударды. Ләкин 43-нче елның җәендә кемнәрдер моңа шик куйды. Июнь айы иде. Озын борынның бик котырган вакыты, карт урманнан бер көн кайтмады, 2 көн эзли башладылар. 3нче көнне кич картны озын арба җигелгән атка салып кайттылар. Урманның бик куе җиренә алып кергәннәр дә 2 кулын артка кайрып, озын киштә бәйләгәннәр. Карт күпме генә кыймылдап карамасын, озын киштәне өстерәп куйлыктан чыга алмаган. Пешән җыючылар гына бер урында ширкинең болот шикелле кайнап торуыннан шикләнеп куйлыкка кергәннәр. Карасалар, явыз өстерелек икән. Битен башын ширки талаган, шешенеп бер атна өендә ятты. Шул арада халык урманны коры сарыдан, ботак-сатактан чистартты. Йортында таза кешеләр булганнары кышлык утын әзерләде. Ләкин аякка баскач, карт тагы да явызланды. Бер нинди рөхсәтсез кешеләрнең өенә тентү белән керә башлады. Күрше авылларны да шулай каһәрләде. Монысының да чиге чыкты. Карт юк булды. Озак эзләделәр, табылмады. Урманда давыл кубарып аударган зур агачлар була. Алар тамырларын өскә таба күтәреп яталар. Ләкин агач ауган якның тамырлары әле сынмаган, үз куәтләрендә була. Әнә шул агачның кәүсәсен кисеп алсаң, агач авыр шыгырдап, кайрылган тамырларны үз урынына кайтарып утырта. Картны үз урынына кире утырган әнә шундый төп астыннан таптылар. Гәүдәсен алып кайтканда Зарифуллин авылда иде. Картны нәсел-нәсебе карап җирләде. Урманчылыкта кеше таба алмыйча җафа чиккәч, картның сугышка бармый калган улын куйдылар. Сугыш башланганнан бирле анысы кесәсенә содалы шешә тыгып, ашказаннан зарланып йөри иде. Урманга кереп эшли башлагач, тик тымалга эчүгә сабышты. Содасын да онытты. Солдат семьяларына рәхим шәфкать күрсәтмәде. Чөнки карт әтисен агач астына тыгучылар солдаткалар булган дигән бер хәбәр йөри иде. Әлеге урманчы шул иде. Мунча ләүкәсендә Зарифуллин бу хәлләрне абыйсына бик тәфсилләп сөйләде. Җәйге көн озын булды. Мунча чәйеннән соң абыйсы яңа гимнастеркасын киде. Орден медальләрен тула кисәге белән ялтыратты, өр-яңа сержант погоннарын такты. Савыт саба юып яткан җирдән Зарифуллин абыйсына дәште. Син нәрсә, авылны бер әйләнеп кайтмакчымы? Юк, брат, анысына өлгерербез әле. Актык утынны яктым дисең бит. Әйдә, Уфаллан кайда? Зарифуллин борынын тартты. Я, син бигрәк инде. Германиядән кайткан башың белән Уфалла тартырсыңмыни? Ничего, Никәш, мин барысын да сагындым. Әйдә, балтаң, бауларың бармы? Мин барысын да булдыралам, аңладыңмы шуны? Сәгать кичке 6-ларда гына урман авызына килеп керделәр. Зарифуллин арба тәртәсен тоткан килеш,
юл буе сүзсез барды. Алар ике егет хәзер. Шалиш Зарифуллиннар белән. Абыйсының медальләре аяк атлаган җайга шылтыр-шылтыр килә. Яшибез булай булса. Тик менә бу адәм баласын изә торган Уфалладан гына кытыласы иде. Нәләт төшкән арба. Зарифуллиннар буынының бөтен яшьлеген изде ул. Ватарга иде моны. Абыйсы гимнастеркасын шиште, кайшын ычкындырды, фуражкасын тәгәрәтте дә чәчәкле үлән арасына сузылып ятты. Урман авызыннан аларның авылы күренеп тора иде. Морҗалардан сыйык кына төтен күтәрелә, халык кичке ашауга әзерләнә. Авыр. Бик авыр иде халыкка. Ипи юк, шикәр юк, чәй юк. Зарифуллин тезләрен кочаклап уйга чумып утырды. Абыйсы бик тәмле исле тәмәке төреп тартты. Тын урманда үләннәр өстеннән ярты метр гына биеклектә тәмле төтен пәрдәсе ясалды. Урман тып-тын иде. Яңадан хәтергә Нина килде. Бүген кич әйбәтләп хат язасы булыр. Кышкы каникулда язган хат белән генә эшне боза язды Зарифуллин. Нич уртымадыр авылны сагынып, салкын өенә кайткан иде. Кереп кирде, ягып җылытты. 2 көн тоташ якты. Бәрәңгеләр пешереп кунарга күрше малаен чакырды да, ул изелеп йоклагач кына Нинага хат язды. Бу беренче тапкыр кызларга хат язу иде. Шайтан алгыры. Нинага әлбәттә хат барып җиткән. Конверттан ук танып, ул хатны кулына алган һәм шатланып ачкан. Ачса, конверт эченнән кызу-кызу гына аш кандала килеп чыккан. Нина әлбәттә хурланган, илап талган. Кандала халкын ашамыйча суыкта 7 ел яши ала дип сөйлиләр иде. Рас икән. Бу юлы инде карабрак конвертларга кирәк булыр. Бираздан алар кырыган карт кына бер тал янына туктадылар. Тал юан иде. Пышкаласы булган, диде Зарифуллин. Нигә балтаң үтмәсмени? Үтә дә, соң тавышы чыга. Чыкса соң. Гайфи абый килеп чыгу бар. Бу бит стройматериал түгел. Хей, абый. Син белмисең әле монда Гайфи законнарын. Ну, ерунда, диде солдат, балтаны кулына алып. Яле, саперның агач йыкканын карап тор әле. Раз, два. Йомычкалар еракка очты. Балта тавышын урман 100 тапкырлап еракка яңгыратты. Зарифуллин куркынгалап арбаны рәтли торды. Гөрселдәп карт талауды. Җиргә килеп төшүгә 2-3 урыннан шартлап сынды, чәчәкләрне коры агач тузаны каплады. Йөк тияргә иң оста кеше Зарифуллин. Берәүләр алга бастырып тый, юл буе беләкләреңне суыра, үзәгеңә үтә. Икенче берәүләр артка бастыра, терсәкләреңне кайрып, арба җаныңны каһәрли. Йөкне бәйли белү үзе бер гыйлем. Юлга чыккач, буш бәйләгән йөк 40-ка төрләнә. Зарифуллин да алай булмый. Юан яркаларны аска бер рәт саласың, аннан өскәрәк агачның 3 буен турап саласың, араларына вак-төяк сынык ботаклар тутыра барасың. Иң өскә озын ботаклар. Алар белән күмеп куйгач, яркалар арттан да, алдан да күренми. Син ботак алып кайтучы гына. Әлбәттә, Гайфи чыкмаганда. Гайфи килеп чыкса, балтасы белән йөк башына төртеп карый. Кай вакытта ярканы кыскарак турыйсың, баш-башларына ботак-сатакны күбрәк тутырасың. Артык кызган вакыты булса, Гайфинең балтасы барып та җитми. Бу хәйләләрнең барсына да 41-нче ел өйрәтте. Яшәргә кирәк иде. Менә хәзер дә Зарифуллин юан тал яркаларын шулай ботаклары белән төреп тияде. Быргычлап бәйләде. Абыйсы якын тирәдән каен җиләкләре чүпләштергәләп иркенләп йөрде. Малай вакытта иң тәмле ризык нәрсә? Ак күмәчме? Прәннекме? Юк. 1000 тапкыр юк. Иң тәмле ризык
кәрәзләнеп пешкән арыш ипие телеме өстенә бер кат кына итеп каян җиләге тезеп ашасаң. Ул ипинең бер генә телем итеп җиләккә барганда әниең синең савытыңа сала. Ул ипинең исе җиләк җыйганда гел генә борыныңны кытыклап йөри. Дөньяда кискән ипи телеме кадәр исерткеч исле тагын нәрсә бар? Берәүләр урманга килеп кереп беренче җиләкләрне өзүгә ипи өстенә тезә башлыйлар. Зарифуллиннар алай итми иде. Башта савытыңны тутырасың, аннан ипи белән ашарга. Җиләк белән ипи сусата, ләкин урманда су күп. Сузылып ятасың да, тәгәрмәч эзендәге суны күлмәк итәге аркылы сөзеп эчәсең. Ә урманнан чыкканда җиләкнең сабаклысын һәм иң эреләрен әнигә. Башка авылларда ул гадәт бардырмы, әмма Зарифуллиннар авылында сүзсез, үгет-насихәтсез эшләнә торган бер йола бу. Иң эресе сабакта килеш әнигә. Әнисе булган кешеләрдә бу шулай. Зарифуллиннар исә кичкенәдән әнисез калдылар. Аларга сабаклы җиләк үзәргә туры килмәде. Хәзер ипи юк, ләкин балалар әмәлен тапканнар. Каен җиләген юкә яфрагына төреп ашасаң, нәкъ ипи белән ашаган кебек ди. Әмма өлкән Зарифуллин әле моны белми. Хәер, ул әле күп нәрсәне белми. Югыйсә, йөк төяле бетүгә тәртә арасына керер дә авылга таба атлый башлар иде ул. Юк бит, алай эшләмәде. Йөк төяле беткәч, солдат чәчәкләр арасына сузылып ятты да тәмәке кабызды. Энекәше дә ятты. Аяз зәңгәр күкнең түбәсеннән каурый сыман вак-төяк болытлар акрын гына кояш батышына таба шуалар. Кая барасыз? Сез беләсезме, Зарифуллинның солдаттагы абыйсы кайтты бүген. Сез беләсезме, Зарифуллинның иске өендә иске шкаф тартмасында зәңгәр тышлы диплом ятканын? Сез беләсезме, менә шушы ике тәгәрмәчле арбаның шәхесне никадәр изгәнен? Сез беләсезме, Зарифуллиннар дигән ике егеткә иртәгә учак ягарлык утын кирәген, җир йөзендә туплар тавышы тынганын, беләсезме, крематорийларда учаклар сүнгәнен? Сез кая таба агасыз? Шушы бер егутын казан астына яккаларга, бер-ике тапкыр мунча ягарга җитсә, димәк арба тартып йөрү шушының белән тамам. Бу алга алып бара торган эш түгел. Шабата ясап сатып көн итү белән бер бу. Моның файдалы эш коэффициенты 0,1 кынадыр ачуым килмәгәй. Алай! Дип борын эченнән генә сузылган ниндидер үзәк өзгеч таныш тавышка Зарифуллин сискәнеп китте. Күтәрелеп караса, күн сумка таккан, бил каешына кичкенә балта кыстырган Гайфи арба тирәле әйләнеп йөри иде. Зарифуллинның йөрәге урыныннан купты. Комсомолга кергәннән бирле аның өстерлек алдында мондый утын белән тотылганы юк иде. Ул гел вак-төяк ботак кына ташый иде. Алай! Шуннан бүтән бер сүз дә әйтмәде. Солдат та яткан урыннан күтәрелде. Утырган көе әкрен генә тәмәке чорнады. Зарифуллин булай булыр дип өметләнгән иде. Менә аның абыйсы сикереп тора, кайшын буа, фуражкасын кия дә, Гайфи янына килә һәм елмаеп: "Ни хәл, Гайфетдин абый? Әйбәт кенә яшисеңме?" дип кулын бирә. Тегесе бераз эреләнә, ләкин кулын суза. "Яхшы, бик гыффанәнем, исән сау кайттыңмы?" ди. Аннан утырып тарталар. Аннан бер кат дөнья хәлләрен сорашкач, Гайфи урыннан тора да: "Син ди, солдат кеше булай йөрү ярамас. Колхоздан ат алып кил иртәгә, тазарак утын төяп кайтырсың" ди. Зарифуллин ике ирнең шулай сөйләшүен тыңлап рәхәт чигә. Әйе, рәхәт чигәсе иде. Алай! Шуннан бүтән бер сүз дә юк. Ник дәшми бу абыйсы да? Булай булмый бит инде. Ниһаять абыйсы урыннан торды. Гайфи һаман йөк тирәсендә бөтерлә иде. Ул әле балтасы белән йөкнең алдына, артына төрткәләп карый. Әле киселгән агачның төбен бер әйләнеп чыга. Аңа балта белән бәреп карый. Аягы белән төпкә тибеп карый. Ник алай итә инде?
Зарифуллин узган елдан калган чергән яфраклар белән каплап, урман балчыгы белән буяп куйган иде ул төпне. Солдат чыннан да гимнастеркасын рәтләде, фуражкасын киде. Кыймылдаган сайын аның күкрәгендәге орден-медальләр шыңгыр-шыңгыр килә иде. Ләкин кул сузып Гайфигә таба бармады ул. Сүзсезлек тагын берничә секунд дәвам итте. Бу бил алышыр алдыннан ике көрәшченең мәйдан уртасында кинәт кенә тынып калу кебек иде. Зарифуллинның йөрәге дөп-дөп килде. Училищеда кайбер кышкы кичләрдә ут бирү өчен дизель кабзалар иде. Ул да шулай төнге 11-гә кадәр дөпелдәп утыра иде. Нәрсә, шамыймы әллә? Солдат моны чак-чак кешенеп әйтте. Гайфи шуны гына көткән икән, нечкә елак тавышы белән ул көйләп сүгенә башлады. Hey, фәлән итим. Шулай дигән буласың тагын. Ул ачудан булып бер тын ала. Шамыймы дигән була бит, фәлән итим канымны катырып. Тагын бер тапкыр тын алгач, ул кукрайып кычкыра ук башлады. Синең үзеңә дә шамый ул беләсең килсә, аңладыңмы? Синең үзеңә дә шамый ул. Шамыймы әллә дигән була бит канымны катырып. Солдат иелеп арба тәртәсен күтәрде. Бу аның үз гомерендә беренче тапкыр уфалла тәртәсен тотуы иде. Ярар, шамаса, безгә пока ошый әле ул. Әйдә, Никеш. Зарифуллин бераз шикләнеп арба тәртәсенә килеп тотынды. Гайфине ул яхшы белә иде. Алай гына ычкындырмас ул. Гайфи арба каршына килеп басты. Менә бик әйбәтләп кенә йөгеңне кордонга чыгарып бушатасың әле. Солдатның кашлары җимерелеп китте. Син Гайфи агай шаярып сөйләшергә өйрәнгәнсең икән, без тегендә вакытта. Юк, энем, бер дә шаярмыйм. Бик әйбәтләп кенә тәртәңне әнә тегеләй бор әле. Ул балта сабы белән урман эченә таба күрсәтте. Син ахрысы кем белән сөйләшкәнеңне онытасың. Син бәлки менә бу малай белән сөйләшәм дип саташасыңдыр. Солдат эннесенә төртеп күрсәтте. Малай дигәнгә бераз гарләнеп, Зарифуллин башын читкә борды. Борнын тартып куйды. Юк, энем, бер дә саташмыйм. Медаль тагып кайттым дигәч тә, син уйлама, дәүләт урманын урларга рөхсәт итәрләр дип. Гайфинең тавышы ныгый башлады. Бармы синең рөхсәт язуың? Ни хакым бар синең дәүләт фондына балта тотып килеп керергә? Лесхоздан алган билетың бармы синең? Што менә бу фарталдан 30 сантиметрлы агачны кисәргә дигән, Бармы дим синең билетың, Солдатның яңа китләренә ямсыз сеңерләр чыкты. Туктале, Гайфи агай, син бутыйсың бит. Без кырып калтырап утырган бер тал кистек. Әнә күрәсең, ише тулы кызыл тузан. Гел сыерчык ясыгны ясарлык. Дәүләткә нәрсәгә ул? Урманны чистарту түгелмесең бу? Корт үрчетеп ята торган бер оя бит бу. Балта белән дәүләт фондына керергә синең ни хакың бар? Син беләсеңме, менә шушы кулларым белән мин күпме таза агач кистем. Днепр аркылы күпер салган кеше мин. 4 ел буена мин күтәргән нарат бүрәнәләрне, мин салган күперләрне беләсеңме син? Монда ниндидер бер черек тал турында сүз куертасың. Маршал Рокоссовскийга бүрәнәдән блиндаж салдык без. Балта тотып хөкүмәт байлаган таларга сиңа кем хокук бирде? Солдат арба тәртәсен ташлады, чәчрәп Гайфинең каршына басты. Киддем юл өстеннән. Кит, ачуымны чыгарма, кит яхшы чагында. Ул кызу-кызу атлап йөк янына килде. Синең кебек подоноклар белән авыз чайкап торыр өчен кан койдыммы мин, Шуның өчен фашистларны җиңдемме мин? Зарифуллин калтыранып абыйсына барып ябышты. Абый, кирәкми, булмый инде. Нәрсә булмый? Зарифуллин җавап бирә алмады. Аның тамагына нәрсәдер бүялде. Иреннәренә кайнар тузлы тамчылар тәгәрәде. Ләкин Гайфи үзен тыныч тотты. Мин, энем, синең погоннарыңнан курыкмыйм. Мин дәүләт милкен саклыйм. Синең йөгеңне кордонга чыгарып бушаттырам. Әгәр каршы килсәң, хәзер үк акты язам да эшне прокуратурага тапшырам. Прокуратурага килеп кергәч, бу малайны да карарлар анда. Дәүләт урманын урлаган кеше балалар укыта алырмы, юкмы?
Зарифуллин чәчрәп китте. Менә нинди мәкерле икән бу Гайфи. Гайфи алга табарак узды да, юл кырыена аяк бөкләп утырды. Тәмәке кабызды. Солдат белән инесе йөк янында икәүдән-икәү калдылар. Зарифуллин авылга күз салды. Батып бара торган кояшның алтын нурлар астында, авылда ямшәйгән, тузган, салам түбәле карылтылар арасында ап-пак түбәле ике йорт ялтырап тора иде. Булар Гайфи һәм агач астында жан биргән атасы картның йортлары иде. Барыбер утынны алып кайтабыз. Тик кулны пычратасы килми, диде абыйсы тыныч тавыш белән. Зарифуллин борынын тартты. Абый, ни, маташмыйк. Син нәрсәле шүрләдеңме? Юк, шүрләмәдем, абый. Ни, ул хаклы бит. Ничек хаклы? Бу исәпкә кергән строй материал түгел бит. Утынлыкта түгел бит әле ул. Шунна буйласан. Анысы шулай аның, бит ул нәрсә ди? Рөхсәтсез дәүләт урманына балта тотып кергән ни хакыгыз бар ди бит ул. Ул бит үзенә калганда хаклы. Солдат сүгенеп алды. Әтегез син сөйләгәннәр ничек? Анда да ул хаклымы? Өр-яңадан ике йорт салып куярга. Син курыкма, аның алары да документ белән эшләнгәндер. Ничә солдат семьясы документ белән өй салдысың? Салмады анысы берәү дә. Ул хаклы. Инде мин Беренче Украин фронтының сержанты, 3нче дәрәҗә дан орден алган, батырлык өчен медале белән, тагын 4 медаль белән бүләкләнгән сержант Зарифуллин арба тартып кордонга утын чыгарыйммы? Зарифуллин авыр сулады. Чыгарыйк, абый. Нигә? Бу бик кабахәт кеше. Аннан формально ул хаклы. Соң мин дөньяның иң кабахәтләрен автомат белән турап кайткан кеше. Андыйларны турап була ул, абый. Буларын автомат белән турап булмый. Булар актык көннәре җиткәне сизеп шулай кыланалар. Хәзер ирләр кайта башлады. Буларның кыйма кымга терәлә. Әнә шуңа күрә бер үзлексез дәүләт фонды дип сөйли ул. Укытканнар икән үзеңне дә. Синеңчә кордонга чыгарабызмы? Чыгыйк, абый. Кичке караңгыда буш арбаны тартып, алар, абыйлы әнеле Зарифуллиннар, урман юлыннан авылга кайттылар. Арба тәртәсен икесе дә сыңар кул белән тоттылар да, иңгә-иңне бәргәли, кырыйларында шикерткәләр сайрап утырган ширемле юлдан атладылар. Ай калыккан, чык төшкән гүзәл бер төн иде. Бу минутта Зарифуллиннардан да бәхетле кеше дөньяда юк сыман иде. Юк, без ике егет бирешмәбез, яшәрбез. Чөнки без 41нче ел балалары. Без сугыш чоры мәктәбен узган, шуннан чиста күңел белән чыккан егетләр. Без бу дөньяда пак күңелле, гадел хезмәт белән яшәрбез. Ни бәхет! Сугыштан исән сау абый кайтты. Телеграф шәбәкләре сызгыралар. Гомер дигәнең иң бәрәкәтсез нәрсә. Менә аннан соң инде 20 ел вакыт үткән. Гыйззәтуллин белән Зарифуллин ничә елдан бирле урта мәктәптә рус теле укыталар. Һәркәше дә инде Аркадий Павловичка әйләнгән. Район үзәгендә мәктәп директоры икән. Әлтәфи генә ничектер укытучылык эшен ташлаган. Ул хәзер
Райпотребсоюз председателе. Машинаның ишеген ачам да, моннан күп еллар элек китап күтәреп атлаган сукмакка аяк басам. Элек училище торган урында машиналар паркы корганнар. Көзнең кыска көне моңсу гына кичкә ауша. Сыек пычрак белән капланган таш юл тасмадай сузылып түбәнгә төшеп китә. Түбәндәге рус авылында тынлык, юл буендагы телеграф баганалары карасу боз белән капланганнар. Җир өстенә тын гына кич килә. Таш юл буендагы әби патша утырткан дип, без ышанып сөйләгән каеннарның корыган төпләре карачкыдай бузланып торалар. Кар катыш ала-тилә җир җәйрәп ята. Элек кибәннәр утырган горизонтта яшь наратлар тезелеп киткән. Тынлык. Тынлык. Кырлар инде буш калган. Аппак шифер түбәле фермалар өстеннән җылы пар күтәрелә. Төз лапас асларында тип-тигез итеп өелгән утын әрдәнәләре, лапас эченнән кырып пешәннең хуш исе аңкып тора. Кырыс кына төньяк җил исеп китә, түбәндәге рус авылында дыңк-дыңк итеп нәрсәдер кагалар. Мин баш киемемне салам һәм урманга таба барам. Шул секундта урман буеннан искән җилгә: "О ветер ветрила, зачем ты так сильно веешь?" дип дәшәсем килә. Бызланып каткан карачкыл баганаларга, әби патша каеннарына дәшеп сорыйсым килә: "Безнең балачакны сез хәтерлисезме? Безнең эзләрне саклаган берәр истәлек бармы? Шал тарих, синең битләреңдә безнең эзләр бармы?" Менә шушы каеннарга, шушы баганаларга карый-карый, без монда белем алдык. Безнең туң миләребез менә шушы урында кыймылдый башлады. Менә шушы урында без үзебез җиккән үгезләрдән тыш, дөньяда Татьянаның мәхәббәте булганлыгын белдек. Беллага гашыйк булдык. Левинсон белән Метелицага сокландык. Мин караңгы урман сукмагыннан таш юлга килеп чыгам. Лес распахнулся перед ними совсем неожиданно. Минем колагымда әнә шул тавыш яңгырый. Ул тавыш каяндыр җир астыннан чыккан кебек. Караңгы төшә, телеграф баганалары сызгыралар. Буранмы, яңгырмы булыр, әллә аязгамы? Күңелдә буран да, яңгыр да. Мәрхәмәтле җир. Нигәдер мин синең шундый томанлы, буранлы, яңгырлы көннәреңне яратам. Син ул вакытта миңа ышанычлырак тоеласың. Эссе кыры көннәреңдә аяк асты ярылган, өермәле коры җәй минем исемә төшә. Андый көннәрдә Ташылтауның аракы сатучы спекулянтлары, чебен җыелган сыра мичкәләре, галстук таккан чабатылы малайлары искә төшә. Телеграф чыбыклары сызгыра. Машина тасма булып җәелгән юш юлдан караңгылыкка таба чаба. Сау бул минем тормышка аяк баскан, күзем ачыла башлаган җирем. Машина фарылары бозлы баганаларны ялыйлар. Чабасы. Чабасы килә машинадан төшеп, күкрәкне ачып, дымлы салкын киштә караңгылыкны ярып, пычрак йөреп алга барасы килә. Барырга да, сызгырып утырган яфраксыз агачлар арасындагы җылы йортка кереп, өлкән яшьтәге озын чәчле укытучы каршына басарга һәм "Давай закурим" дип елмайырга иде. Авыр кырыс юллар үтелгән. Ничек үтә алганбыз, аңа каян көч килгән? Әйе, хәтерлим. Левинсон ни өчен алга барган? Отряды тармар килгәч тә өметен җуймаган. Урман караңгылыгыннан чыккач, ул алдында якты дөнья күргән, кешеләрне күргән. Илаудан туктаган. Нужно было жить и исполнять свои обязанности. Шулай. Безгә дә яшәргә һәм үз бурычыңны үтәргә кирәк иде. Әйе, яшәргә кирәк иде. Ах, син җил. Син һич тә агачларны селкетмисең.
Син бары тик телеграф чыбыкларына гына кагыласың да шомлы итеп сызгырасың. Оязга булса да, яңгырга булса да сызгырасың. Син миңа яшьлегемне сөйлисең. Әлеге һәм башка аудиокитапларны tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты 2019 ел.